Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радио сөзінің шимбә тапшыларын дәвам еттірі. Хөрмәтле радио тыңлаучылар. Театр микрофон алдында деген циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Гильермо Фигейредоның Эзоп әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тыңларга тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар: Эзоп Ринат Таҗетдин, Ксанов Габдулла Шамуков, Клея Шахсанам Әсфәндиярова, Милита Вера Минкина, Агностос Рауил Шарафи. Спектакль магнитофон тасмасына 1968 елда язып алынган. Режиссеры Прозат Исәнбәт. Хәзер әсәрнең беренче өлешен тыңлагыз. Шуннан... Туктале, сез көлмәгез әле. Шуннан булай булган. Хризип мәйданга үзенең шәкертләрен җыйнаган да иреңә төртеп күрсәтеп, синең югалтмаган бер нәрсәң бар дип кычкырган. Ирең дөрес дип җавап биргән. Шуннан Хризип әйткән: "Югалтмаган нәрсәң мөгез булгач, димәк син бит мөгезле" дигән. Халык шаркылдап көлгән. Тапкыр. Алар моны софизм диләр. Тик минем ирем мәйданга үзен башка философлардан мыскыл иттерер өчен йөрмидер бит? Юк, әлбәттә. Ксановның Хризипка каршы торырлык кына акылы бар. Ул аңа булай дигән: "Хризип, синең мөгезләрең юк-югын, ләкин хатының сине алдый. Син мөгезеңне түгел, оятыңны югалткансың" дигән. Халык мәйданны яңратып көлгән, ләкин Ксанов белән Хризип шәкертләре арасында сугыш башланган. Алар сугышканнармы? Әйе. Сиңа моны кем сөйләде? Радапис сөйләде. Димәк, Самос утравындагы хәлләрне кыл хатыннар без ирекле хатыннардан яхшырак беләләр. Әйе шул. Ә сезнең куллардан күпме генә аермагыз барсың? Менә бит сез үзегезнең иегезнең арасыннан ары китә алмыйсыз. Бәлки син хаклыдыр. Ә шулай да синең бер дә генә азат буласың килмиме, Ниса? Юк, Клея. Мин үз тормышымнан канагать. Ксанов шикелле атаклы кешенең йортында кыл булу да рәхәт. Миңа бирдә барсы да яхшы мөгамәлә күрсәтәләр. Мин бит синең иреңә хезмәт итү бәхетенә ирештем. Мине бит нинди дә булса сәүдәгәр яки солдатка сатулар да мөмкин иде. Шуның белән генә юанмасаң, философ кылы булу минем өчен дәрәҗә. Миңа калса, философ булудан бигрәк ир буласың иде ул. Философлар бит алар юкны лыгырдаудан бушамыйлар. Ксанов мәгәен яңа мәгънәле сүзләр уйлап таба торгандыр. Юк. Аның уягы да чамалы шул. Менә кайда бәлә. Философ та бит яңа сүз әйтә алганы юк. Биттем инде шәшем. Хәзер бетерәм. Мин бит синең шәшеңне ашыкмыйча гына тарыйм. Мин аларның җимелдәвен яратам. Ксанов мин тараган шәшләреңне үбәдер, иркәлидер. Клея, мин синең иреңә сокланып туя алмыйм. Курыкмыйча әйт тә бир, аңа гашыйкмын дигән. Миннән китсен иде дә, син азат итеп хатынны калсын иде. Юк, алай түгел. Ксанов сине генә ярата. Үз әйбер итеп, барлык җиһазлары, кыллары белән бергә үз йортын яраткан кебек. Ул бер вакытта да синең яныңа бүләксез кайтканы юк. Ирләр аны яратудан эшлиләрме? Я мактану өчен, я гаебен каплар өчен. Түгел. Ксанов атаклы кеше. Ул хусуси милек фәлсәфәсен алга сөрә. Аныңча янәсе кешеләр тигез түгел. Берәүләргә игелек, берәүләргә камчы.
Халыкның үзенә тиран салырга гына хакы бар. Кемнәрне бай, кемнәрне ярлы, кемнәрне кыл, кемнәрне ирекле итү. Анысы инде тиран ихтыярында. Аныңча, җәберләү гаделлек, газап шатлык. Бу дөнья фақат аның өчен генә яратылган. Ксантның шушы фәлсәфәсен мәйдандагы халык тыңлап торырга тиеш. Аракының шәбен ул гына эчсен. Хатын-кызның иң гүзәлен ул гына кычсын. Әйбәт йортта ул гына торсын. Менә шушы була инде грек демократиясы. Я, кара чәчемле, биттеме инде? Бетте. Философың сиңа карап хайран калыр. Философым. Философлар бит бик күп сөйли торган сакаллы сабыйлар. Ох, син инде игелексез клеясың. Миңа калса син иреңнең дошманнары белән бергә иреңнән көләргә дә әзер. Бит ул сине шундый ярата. Сиңа һәр вакытта да кыйммәтле бүләкләр алып кайта. Теләнчегә хәер биргән кебек. Ярар. Кара әле, Афинадан сакчылар башлай килгән иде диләр. Ул әле дә биредәме? Менә син ни өчен купшыланасың икән? Бит бүген синең ирең кайта. Әйе, килеп керердә. Көлә, сөекле, мин сиңа бүләк алып кайттым дияр. Аннан соң ярый, мин шәкертләрем янына киттем дип чыгып та китәр. Сөеклем! Әнә. Сиңа бүләк алып кайттым. Син кайттың да инде. Мине нар чыгып кит. Үп мине клей. Мин сиңа бер кайчан да мондый бүләк алып кайтканым юк иде. Әнә, стелгә куй. Юк, куя алмыйм, ул бик зур. Күрсәтим. Я клей, күрсәтимме? Күрсәтәм. Хәзер күрсәтәм. Кер әйдә. Клея, кара. Менә шул инде. Сиңа бүләгем. Бүләгең шулмы? Шулда булдымы бүләк? Ул кылмы? Әйе, кыл. Исме Изоп. Бигрәк ямсыз. Дөрес. Бөтен Грецияны бетереп изләсәң дә, моннан да ямсыз кылны таба алмассың. Ничек җөрәт иттең? Мыскыл итүеңне бу? Миңа шуны сатып алырга ничек батырчылык иттең? Сатып алмадым. Сатып алмады, мине аңа бүләк иттеләр. Кара, ул хәтта сөйләшә дә белә. Әйе, бүләк итеп бирделәр. Карим шәһәрендә авыр эшкә мин үземә бер кара кол сатып алдым. Эфиоп халкыннан. Шунда куллар сатучы Изопны өстәп итеп бирде. Син Изопның нинди хазина икәнен күз алдына да китерә алмыйсың. Бу хәзинәңне хәзер күз алдымнан алып кит. Ашыкма, Клея. Чыгарып ташла бу нәҗисне. Ашыкма. Төлке арыслан белән гомерендә беренче тапкыр очрашкач, куркуыннан йөрәге ярылып үлә язган. Ә инде икенче тапкыр очрашканда ул кадәр шүрләмәгән, өченче очрашуда ул хәтта арысланга сүз кушарга җөрьәт иткән. Әбә? Бу мәсьәләнең мәгънәсе шул: бер күнексә кеше гариплеккә дә күнегә, хатын-кыз матурлыгында күрми башлый. Я, ничек әйттеме? Ул тапкыр. Әйт әле, син үзеңне арысландан чагыштырасыңмы әллә? Юлбарыс белән төлке кайсыбыз матуррак дип бәхәсләшкәннәр. Юлбарыс гел тиресенең матурлыгы белән мактангач төлке әйткән: "Минем матурлыгым эштә, ә синеке тышта гына" дигән. Гаҗәеп адам бит бу. Нәрсә, ул җәнлекләр арасында үскәнме әллә? Тавис кеше дә бит торнадан көлеп әйткән: "Минем киемем аллы гөлле, ә синеке бигрәк төссез икән" дигән. Торна моңа каршы әйткән: "Мин күкләргә менеп йолдызларга җырлар җырлыйм, ә син җир тузанын сөрәсең" дигән. Я ничек? Әйттеме?
Benim sığar bit o, filosof. Zinhar için beni filosof deyip zorlama. Sözlerini hürmet edebilirge kirek. Mesela söylevşigine bitmeyin. Ol hatta seni de iredi. O benim köngülümne aşağı. Milita aytşı, İfiyop'unu çakırsın. Milita. Milita. Barışılma efendim. Garipligimde körüp kişilerinin kutları alınığa künüktim indimin. Garipligimden faydalı yakları da bulur digen mi sana? Faydası şul. Şayarmağız, yoksa izapını şakırtırmın deyip balalarını korkutamaz. Kılkı. Ayy hanım, minen külerge bula. Lakin bütenlerini küldürgende özümden ne derecede ciddiligimni bilsen idi. Anlatıp bir. Tışkı garipligim de söylegen sözlerim de özüm için kılkı tügel. Eremge gitken sözler. Sen akıllı. Şuna göre ben seni aldım da. Aksimini şunda oksizdin mi? Qotışqı şiyemsiz. Kişirimini Rabbim. Ol kişirir seni. Bir fakir. Ömrü boyu Allah'a yalvarıp baylık sıragan. Allah bunun bitirişine kulak salmagan. Ümitsizlikке düşken bu adam Allah'ın sana nefsine armatıp bergen. Senin vatılgan başından altın tenkeler kıyılgan. Yarlı kişinin hıyalı turmuşka aşkan, ol bayıgan. Kişiler günahların kişirsin için Allah'lar oylap çıkarganlar. Allah bulmasa kim kişirir idi? Sen işi öyleysin. Sen şöyle ettin. Kısan. Allah bulmasa senin günahlarını kim kişirir idi? Milita. Eyle? İfiyop'unu çakır. Hadi. Anısı da benim kulum. Sen bu İzop'nun nindi hazina ekeni göz aldığına da getire almışsın. Ol beni yolda bir neçe tapkır ağır hallerden kutkardı. Üstevine altın hazina da tavıp bildi. Hocam, emriniz geldi. Eyde. Mansı kim tağın? Manısı da benim kulum. Kara, naşar mal tügel bit. Eyde, al ki. Korkma İzop. Sen onu uşatıp jetkirmeysen ahırı. Men öz hayvanlarımla senekinden artığına görem kısa. Yolda kıynadı bit ulanı. Kıynadı? Niçin? Men koştum. Dürüst bit İzop. Ay, Fiyop hocamızın buyruklarını usta başkarışı bulup çıktı. Niçin? Men azatlık dilerge batırışılık ettim. Sen koşmakşı buldun. Yok. Dilim varıp Kısanıf'tan azatlık sıradım. Şundan o seni sokturdu mu? Ay. Kısanıf. Tübenlik bu. Kleya. Yok, anın için tübenlik tügel bu. Men seni yağdan sıktıram. Yok hocam, zinhar için kirek mi? Benim tanımeli hamansızlığı zinhar için kirek mi hocam? Sen derse, cansızlavdan korkasın mı? Koyasın senin yigitliği. Ten cezası kişilikni hurlay. Kısan. Elle azat edesin mi? Bir de faydası bulmaz kibik. Senin şerşulayım. Yani İzop, niçe getip bana altın hazina tavı birenin sile biren? Niye? Söyleşi. Bir vakit biz bir heykel gördük. Kısanıf ana yazılgan sözlerinin mağnasını anlap olmaydı. Eğer meni azat iterge söz birsen, men bunu işleyelim dedim. Kısanıf riza buldu. Ya. Men yazını okup birdim. Ya. 4 adımdağına hazine yata deyilgen idi. Kısanıf bunun dürüstlüğüne niçin şandıra alasın deyip sıradı. Men dürüstlüğünü ispat etsem, hazinenin yartısını bana bilirsin mi dedim. Kısanıf bana künde... Dürüst. 4 adım atladım da yerini kazıdım. Şıkırdan akşat ulu sandık gelip çıktı. Mine şunda Kısanıf meni Fiyop'tan su kurtardı da. Ya. Kısanıf. Sina azatlık bilen altın nersege. Mındık şakşı kıyafetin bile sina bir nindi altın da bir nindi azatlık da bakıp getirmez. Bayırga sen min ağına rıksat eteyim de. Sina kol bulu gelişe. Kısanıf. Jiber ana. Ol bizden yırtqa yem getirmez Jiber. Sen derse.
Аны яклыйсыңмы мин? Efendimizge min hazineler izlep tabu için, kızıklı meseleler söylev, ana ağır hallerden kutkarı için kirekli kişi. Mındı bayılıktan kim gene baş tartır iken. Min garip. Mine hatın kızlarının yaratı mümkün tügel. O yaktan hocalarga korkar urun yok. Min koşa da almayayım. Çünkü min bilgili kişi. Dres? Lakin şulay da min azatlık turunda hıyallanam. Zanıf, jiber onu. Sen nerse? Duamallanıp sen benim baylığımı tapkatmakçı bulasın. Kolonunu o zat etiymiş. Hucadan başka yaşay alamısın bu dünyada? Yok İzop. Sen eli azat bulup yaşav için jitlikmegen. Başta sen mindən neşe gitip güçlü, kudretli, bay bulurga iren. Şundan soň indi ışanışlı adamlar bilen turmuşta ayak basarsın. Yani, min şakirtlerim yanına gittim. Kısan. Aşıdan. Kısan. Şakirtlerim tüde. Kısan. Esop. Sen hele hamın azatlıkka mıtılasın mı? Kılının ümit itergegine hakkı vardır mıydı? Ya aytalaysa, nege sana azatlık? Nege? Yer yüzünde şunday bir uğran bolsaydı deyim. İnişindeki suvan üzünün tilegende yatıp işsen idi. Jimişlerinden her kim tilegençe avuz it alsaydı. Kışları da kişilerden korkab jırların bölmeseydi. Yakına yiyip kelgen kişiden korkup koşkan jenliklerini görgenin var mı sen? Kişilerini kübrek bilgen sayın, jenliklerge muhabbetim arta. Mesellerim nalarga üst dillerinde sili alsam idi. Eyti alsaydım alarga ey sin berenlerine şavuşya büre diyer idim. Kişi dip atalgan yırtkışlar varın bilesin misin? Alar bir-birisine aşamasalar da ütirişeler. Meyitlerini alar jirge kümep kartlardan aşatalar. Alar bir-birisine asık için tügel, kayıf için ütreler diyer idim. Jenlikler tilin iren alırman deb oylaysan mı? Bir-birini anlamışa sileşuşi kişiler tilin irendim labasa. Jenlikler alar bir-birisini bek yakşı anlaylar. Alarının tekyaki bu avazları yaratasım kile. Tamağamaş, düşman kile. Min yaralandım diyen anlata. Uylap güne kara. Her türlü kişireşleri barı tek şarkıldav, harkıldav, ükürü, ırıldav, ırıv, şıyıldav aşağın anlatı için neydi tesirli avaz bulurga tiyir. Uylap güne kara. Muhabbet diyen bir sözünün bütün baylığın, bütün tirenliğin anlav için. Kişinin köngülü ni dereceden nişke hem sizger bulurga tiyir. İrikli bulu. Azatlık jırını işte bilib degen söz ol. Maturlıkka daim jırını turgan azatlık jırın. Esop. Şınnan da yürek sısagansın eken. Koş Esop. Ya, bu mümkünlükünü ışkındırma. Koş. Yok. Bulduralmayayım Kley. Mina kurasın. Ömer buya korkup yaşarga kolgaç nindi iregindi o. Benim ne yüzüme kora. Her kim kısanıfının kolay zab bu diyecek. Azatlıkını bir tane yaşarmılar Kley. Ana her kim bilirge deyir. Bilirge hem hürmet ederge deyir. Yok. Koş Esop. Kısanıfka özüm jiberdim diyarımın ya. Gafı etmez ol seni Kley. Gafı etmez. İrek bilen cezabirge sayış almıyorlar. Kichkine güne vicdan gazabı da benim azatlık baxtimni ağlar idi Kley. Koş. Bir katlı bulma ya. Aksanov mindən de bir katlırak. Ol hayalga şımıp, yoktan lezzet tapıp, yüzü şuna ihlas tüngelinden şanıp yaşıyor. Koş Esop. Amin bit. Sina aşağın Kley.
буйсынмый. Изоп! Нешін сен мені буйсынмый деп ойлайсың? Күзләреңнән күрәм. Вакыты белән дәрт ялкын. Ә вакыты белән шәфәк нурлары чагылып куя. Чагылып. Карама миңа. Мин сиңа рөхсәт итмим. Син хаклы, Клей, син хаклы. Минем гариплегем синең күзләреңдә чагылырга тиеш түгел. Ярый. Берәр мәсәл сөйлә булмаса. Бүре бәйдәге симез этне күреп, кем сине болай симертә дип сораган. Хуҗам дип җавап биргән. Мондай язмышны Ходай күрсәтмәсен дигән бүре. Муенчак кигәнче ачтан үлүең артык. Син бу мәсьәләне Ксановка сөйләдеңме әле? Әйе. Тыңлагач, моның белән нәрсә әйтмәкче буласың диде. Инде минем өчен сөйлә. Ач төлке сыгылмалы сабак очында виноград тәлгәшен күреп, аны үзеп алмакчы булган. Буя җитмәгәч, пешмәгән бу дип китеп барган. Китеп барган. Ксанов кебек мин дә сырыйм инде. Моның белән ни әйтмәкче буласың? Юк сорама, син булай да бик яхшы аңладың, Клей. Клея! Син монда, Изоп син дә. Мәйданда үзем өчен гаҗәеп бер яңалык ачтым. Искиткеч яңалык бу. Менә күрсез, исегез акылыгыз китә. Сәер кеше. Менә тагын бер яңалык. Монысы Изопка караганда да кызыклырак. Бүтән дөньяның рәхәт, михнәт, ләззәтләрен бар дип тә белми. Кем дус кеше? Таныш бул, дус кеше. Хатыным. Монысы минем кулым. Изоп. Клея, җентекләбрәк кара. Изоп, бу сиңа караганда да кызыграк фикер йөртә. Ишеттек. Афинадан килгәнсең икән. Сакчылар башлыгы икәнсез. Калкан, кыллы. Шәкертләрем белән мәйданда йөргән вакытта очраттым. Мин аңа хөрмәт күрсәтү нияте белән мисафир дим. Шарап эчәсең киләме дим. Аның җавабы? Менә шулай. Шунысы мин аңа батырлар көрәшен күрәсең киләме дим. Ул шулай ук җавап бирә. Шунысы мин аңа мунчага барасың киләме? Гыйбадәтханагамы? Әллә куштан кызлар янынамы дигән сорауларымның барына да юк дип җавап бирде. Нәрсә генә кызыктырасың сине дим. Аның җавабы шул. Һич ни дә. Мине бер нәрсә дә кызыксындырмый. Ничекләк? Гаҗәеп кеше бит бу. Мин үз гомеремдә мондый кешене күргәнем юк иде. Ә бит мин үземнең шәкертләремә һаман шуны тукып киләм. Кеше һәр вакыт нәрсәдә булса өмет итә. Я шатлык, я мәхәббәт, я озын гомер, я байлык килүен тели. Ә монда һичбер төрле теләге булмаган ниндидер бер кеше очрый. Сез шунысына да игътибар итегез. Аны бәхетсез дип тә, шушындый өметсезлеккә төшкән кеше дип тә булмый. Ул шушындый кеше гаҗәеп һич кенә дә пошынмый. Менә карагыз, һәйкәл кебек сабыр. Ә бит бу күп нәрсәгә ирешә алыр иде. Шундый яшь, көчле, үзе чибәр. Әйе, чибәр шул. Ләкин аның бер нәрсәгә дә дәрте юк. Изоп, синеңчә ничек? Минемчәме? Син тормыштан ям табасыңмы? Синең кулларыңны кисеп ташласалар, бик нык борчылыр идеңме? Аркаңнан кан чыкканчы суктырсалар, газапланыр идеңме? Чукраклансаң, бик нык борчылыр идең. Ксат, ул өметсез гашыйк.
Аның бу вайымсызлыгын фақат шуның белән генә аңлатырга мөмкин. Шулай булмаганда ул гаскәр башлыгы булырга тырышыр иде. Гашыйк. Шулай ук. Син чыннан да гашыйкмыни? Я дус кеше, җавап бир. Хатын-кыз бит. Нәрсә? Әле синең хатын-кызга да исең китмиме? Солдат бит ул Клея. Гаскәриләр бит алар хатын-кызны бик яратсалар да аның мәшәкатен яратып җиткермиләр. Шулай түгелме дус кеше? Хатын-кыз бит ул нибарык тәнгенә. Я Ходай. Дөресен әйткәндә, нәфис аяклары, дулкынсында кимәләй чайкалып күңелгә вәсвәсә сала торган ботлары шәп инде. Ләкин шуннан артык бериләр дә юк. Шулай түгелме дус кеше? Саф. Шундый хатның була торып, андый сүзләрдән тыйбырга да булайды. Зарар юк. Күбрәк итеп шарап китерергә куш. Милита, Әйе, шарап һәм касәләр китер. хәзер шарап һәм касәләр. Әйе. Син минем хатыным. Ләкин мин үземнең фәлсәфи карашларымны гына әйттем. Йорт кием салым, ашау ичү булар гаилә тормышының идеалы, ә бит моны да сатып алырга туры килә. Карин базарында акчага ләззәт сатып алган кебек. Анда бит төрлесе бар. Ярым кыргый, ялчан табигатьле, зәңгәр күзле дөнья кызлары дисеңме? Дәртле иреннәреннән кыргый җимеш тәмләре килә торган Эфиоп кызлары дисеңме? Күбәләкләрне ымсындыручы зур чәчәктәй, йомшак тәнле, ирләр күңелен сихерләүче калку күкрәкле гарәп хатыннары дисеңме? Моңлы сыңайлары мәхәббәт символыдай кочаклап, җырлары белән күңелгә моң салучы гаҗәеп сылу грек кызлары дисеңме? Менә бит ул хатын-кыз нинди була. Ничек телең бара? Нәрсә бу? Күңел серләрен тишу минуты. Я, Изоп, син хатын-кыз турында ничегрәк уйлыйсың? Мин аларны ике төркемгә бүләм. Бер төрлеләре безне газапланырга мәҗбүр итсәләр, икенчеләре безнең өчен үзләре газапланалар. Икенчеләреннән бары берәүне генә беләм. Менә ничек? Изоп. Синең исең газапланучы хатын-кыз кем соң? Әйтер, кем ул? Әнием. Менә хәйләкәр, ә? Башка хатын-кызларның барысы да синең үзеңне газаплый булып чыга. Хуҗа, рәхмәтегез. Диккать белән тыңла син аны, Клея. Милита, син дә тыңла. Карагыз. Ул газаплана. Әлбәттә, ничек кенә димме, иргә баса. Бәлки миннән дәртлерәктер дә. Һәр хәлдә бу солдаттан да дәртсез булмас. Ярый. Алай булса син хатын-кызны үзең бик яратасың, тик алар гына сиңа карамый. Ә менә Милита сиңа охшыймы? Хуҗа, Юк. Гаҗәеп шәп никах булыр иде бу. Матурлык һәм акыл спартанларның идеалы. Минем төп максатым ул түгел. Нәрсә генә телисең соң син? Азатлык. Мин фақат азатлыкка омтылам, син беләсең, фақат азатлыкка. Мәхәббәтсез коры азатлык сиңа нәрсә генә бирә? Азатлыктан мәхрүм булган мәхәббәт сиңа нәрсә бирде? Сафсата! Юк сүз! Син ничек? Мәхәббәт коры буйсыну, ул азатлыктан мәхрүм. Шулай булып чыга түгелме дус кеше? Бу сакчылар башлыгы үзенең дәлилләрен бигрәк ачык итеп әйтә. Ул философ. Минем шәрик ул. Бу сыйфатлар сакчылар башлыгы вазифасына керә дип уйлыйсыңмы син? Хәсләшмә минем белән, Изоп. Менә сиңа акча. Хәзер базарга бар. Күзең күргән һәйбәт ризыкларың барында алып кайт. Яхшы. Бүген миндә мәҗлес. Я, дус кеше, мин сине тапкырлыгың, акылың өчен ысыларга телим. Менә бит ул бушка килгән акчаларын юк кешегә әрәм итәләр. Коран, Изоп, ризыкның иң һәйбәте булсын. Һәйбәт ризыклар алып кайт. Избул, шөгыр. Бая сораган кешем шушымы? әйе, шул үзе. Я, дус кеше, утыр. Син, дус кеше, философ Ксановта кунак булып утырасың. Сабыз утырауның яшьләр арасында минем байтак кына шәкертләрем дә бар. Хатынымның исме Клея. Хатын, кунагымның күңелен күр. Яхшы. Ә менә монысы минем асравым, Милита. Хуҗам, Азык алырга
Изот деген кылымны жибердим. Сүйлөбүнө караганда ул Фригейда туган. Матур итип маселелер сүйлөй билет. Кожам шарап, рахмет. Сен мында узаккамы? Нәрсә? Мәгіз. Сен миннән сорыйсыңмы? Мин бирегә игенҗи дырту өчен дип килдем. Эшләре беткәч тә китәм. Демәк, бер-ике ай торасың икән әле. Кожам исегез. Шул тирә. Шарабың тәмлек санф. Самысы траунда утырасың. Иң һәйбәт шарап бездә инде ул. Милита. Хатының шибәр икән санф. Самысы трауы шибәр хатыннары белән дә дан тота. Җарияң матур. Кара. Ошыймыни. Әгәр дә дөнья рәхәтлекләреннән кул селтәгән кеше булмаса, мин аны сиңа хәзер бүләк итәм. Минем кылымнымы кысанс? Күрдек ничек котлар алынды. Аларга минем белән яшәү рәхәт шул. Хатын үзенең асравыннан аерылырга теләми, ә монысы минем белән яшәүнең тәмен белеп өлгергән. Менә кемнән үрнәк алырга кирәк сезгә, балалар? Үтә гамьсез, бер нәрсәгә дә исе китми. Йортың матур икән. Ошыймыни? Моны миңа атаклы Иктин салып бирде. Афинадагы Парфенон гыйбадәтханасын иҗат иткән кеше. Мине шарап. Исегез, кожам. Менә кайттың, Изоп. Менә булды, хуҗам. Гел. Җитер, дус кеше. Кожам, исегез. Һәйбәт ризык алгансың. Тел сатып алып, шәп иткәнсең. Чыннан да, бу дөньядагы иң һәйбәт ризыкларның берсе. Исегез, кожам. Шарап. Әйбәт күтәрдек, дус кеше. Ни генә димә, дус кеше. Бай булу дигәнең шәп шул. Менә шушындый һәйбәт ризык белән, шушындый һәйбәт шараптан авыз итү үзе бер гомер. Исегез, кожам. Рәхимит, дус кеше. Изоп. Тагын нәрсә бар анда? Менә рәхимит. Нәрсә бу? Тел. Ә монысы каклаган тел. Дөрес, монысы һәйбәт. Шарап, Милита. Рәхмет, кожам. Я, дус кеше. Һәйбәт ризык бит. Шулай түгелме? Син, тәүфик иясе. Дөнья байлыкларына бик исең китмәсә дә, һәйбәт шарап белән каклаган телне бик шәп ефрасың бит әле. Исегез. Хатын! Әйдә, уйна. Кунагымның күңелен күр. Әгәр дә син каршы килмәсәң, мин сезгә карап кына утырыр идем. Изоптан мәсьәләләр сөйләсәк әйбәтрәк булмас микән? Изоп, тагын нинди ризык бар анда? Хәзер. Хатын! Әйдә, уйна. Бер минут. Мәгез. Һәйбәт. Шәп уйный бит, Шәп. Дус кеше, Мустай. Ана. Ама нәрсә? Тел. Тагын тел. Син нәрсә? Нәрсә син мине? Кунагымда мәсхәрә итмәкче буласың? Мин бит сиңа иң һәйбәт ризыкларны сатып алдым. Син телдән башка бер нәрсә тапмадыңмы? Телдән дә яхшырак нәрсә бар соң. Тел булмаса, без фикерләребезне әйтә алмас идек. Безне берләштергән дә тел, гыйлем ачкычы, хакыйкать һәм акыл коралы да тел. Тел шәһәрләр төзергә ярдәм итә. Тел белән мәхәббәт игълан ителә. Тел белән өйрәтәләр, шандыралар, үгет насихат бирәләр. Тел белән гыйбадәт кылалар, аңлаталар, җырлыйлар. Тел белән без сөеклем, Алла, изге ана сүзен әйтәбез. Тел белән гаскәрләргә дошманны җиңәргә боералар. Гамер шигырьләрен укыйлар, Демосфен сүзләрен сөйлиләр. Тел белән исхил дөньясы барлыкка килгән. Парфенон колонналары һәм Фидий сыннары дисеңме, Олимп аллалары һәм Троя сугышы турындагы шәһәрәтне аласыңмы, шагыйрь мәдхияләре һәм философ тәкълиматы дисеңме, булар барысы да Греция үзе дә мәңгү үлмәс гади
грек тілі ардабында барлыққа келген. Дұрыс бұл. Афарин, Изоп. Дәл. Қазір бар сен базарға. Мә, оқша. Қазір енді сен меңа дүниядағы ең әшәке ризықны сатып алып қат. Мен сенің тапқырлығыңды сұрағады. Мына дос кіші, зор байлыққа, мына шушындай зирек құлға құя болуының нендей шәп екенін өзің бір тапқыр көрдің. Шәп түгіл ме? Хатын, шушындай бір әйдәп кім екен? Әйді, көтер әлі біріне, хатын. Көтер, ішіп жібердік, дос кіші. Мына шуға көреді. Мына бұл дүнияға ikimiz iki türlü qorağanға көреді. Нені? Өз қолым білән, өз шарабымның рахатын көреге яратам. Милита! Әйе, хожам. Шарап! Милита! Шарап! Дос кіші, бүгін мен бүтін бір мешке шарап ішіп бітіре алар едім шекелі. Ya, işe böyleysen dost kişi, benim beraber geçeceğiz dost kişi. Evet hocam. Tağınlarsa, bu nindi rızık. Bırak hazır qarıyıq. Baya biz dünyadağı en haydat, en təmli rızıqını ağız ettik. Bırak hazır qarıyıq bu şaq-şaqolunun fikrinçə dünyadağı en əşəki rızıq nərsə ikən. Sen, tağın tel. Sen нәрсә? Sen bit, әлі яңа ғына. Тел дүнияда ең heybet нәрсә деп сайрабын түгіл ме? Нәрсә сен? Қиналасың келемі? Dünyada әшәкінің де әшәкісі тел. Ул һәр төрле хәйләмә кире чыганага, һәр бер ызгышталар шуннан башлана, һәр бер бәхәс аның аркасында килеп чыга. Булдыксыз шагыйрьләр һәм фикер йөртә белмәүче философлар шул телне кулланып эш итәләр. Тел алдаша, астыртыныш йөртә, бузык күрсәтә, нәфсен сөйләтә, куркаклыкны чагылдырга, теләнеп гидәтә, каргаулар яудыра, ялага итә, юкка чыгара, ялаяга сата, күңелне аздыра, юлдан яздыра. Тел беләбез, димек, оятсыз, кабахат дигән сүзләрне әйтәбез. Тел беләбез, юк дибез. Менә ни өчен телдән дә әшәкрәк нәрсә юк ул, кысат. Дөрес бу тел. Афарин. Афарин син. Афарин. Менә күрдеңме, дус кеше? Шушындый зур байлыкта, менә шушындый тапкыр кулга хуя булуның нинди шәп икәнен син үз күзең белән тагын бер тапкыр күрдең. Шәп бит бу, шәп бу. Шарап. Мискиткеш. Шарап, Милита. Шарап. Хожам. Кәйфер шундый күтәрек, дус кеше. Хәзер мин бүтән дөньяның шарабын эчеп бетерә Хожам, алмыйм. хожам, рәхим итегез. Кунаксыз дәшегез. Дус кеше. Хәзер философ. Кара менә миңа. Хожам? Күрәсеңме, кара? Карайм. Синең каршыңда бүтән бер диңгезне эчеп бетерә торган кеше тора. Хожам, дәшегез, дәшегез, хожам. Эчеп бетерә алмас дисең? Сен диңгезне эчеп бетерә алмас дисеңме? Сан. Гит. Изоп, сен диңгезне эчеп бетерә алмыйммы бит? Seni dingizi çapıtıram. Seni dingizi çapıtıram. Makasla şarjımı. Makasla şarjımı. Bütün balımını koyar. Yurtımını, şiirimni, altınımını, hatanımını. Hay. İzop. Bak. Pergament getir. Kalem getir. Filosof
Ксановқа шанмасқа. Мына көрерсіз, қазір мына көрерсіз. Mana. Ksanf aklıma gel. Versin Ksanf. Do'stkash, azarız hazır. Filosof Ksanf dengizni ishib bitira. Agarda ishib bitira olmasa, o'zining butun milkin Ksanf ketdim. O'zining butun milkin yaqin do'sti qadrli do'st, ismingni jiyansin? Agnostos. Agnostos do'stqa bera. Ksanf aklıma gel. Tot. Do'stkashi. Tot. Mana ko'rarsan do'stkashi. Ertaga dengizni ballar edi yo'q. Qayoqda ballar edi? Oldimda. Kim pishirdi buni? Men Ksanf. Sen? Bunday yashaki rizqni meni oshog'im yo'q. Yo'q. Bunday rizq pishirgan xotin o'tda yondiriladi. Ey! O'tin kitirgach, o't turtgach, xotinimni o'tqa sol. Sen o'tqa. Boshqa ishdan halim qolmadi. Men ketam, bishora filosof. Xotiningni o'tda yondirmoqchi bo'lasingmi? Sabr et. Men de o'z xotinimni olib kelam. Bizalarning ikkisi birga yondiraylik. Men bilgan masalalarning eng qiziqlisi mana shusha. Kleya yo'q. Ksan. Yo'q. Nechuk yo'q? Ketdi. Qo'y. Butunlayga ketdi, Ksan. Nechuk? Agnostos do'st. Olda ketdi. Oy. İzop. Başım. Hazır soğuk şıprak koyamız hazır. Hoppa, ana şolay. Ana şolay. Hoppa. Ana şolay. İzop. Şarap. Şarap. Rahim ediniz. Ay. İzop. Gördün mü? Xotinim ketdi. Butunlayga ketdi. Meni tashlab ketdi. Meni. Oy, başım. Şıprak. Oy. Xotinim.
Хатыным, иништем изоп, хатыным. Бір вақыт бақа білән тышқан дуслашқан. Ташлайды шул, қар сұтқан мәселелеріңні. Хатыным ташлап кетті. Ол хайваннары турындалы қырды. Ой. Башқа біріне де сөйлемейшек. Ой. Сен хатыныңны шулай бик нык яратасыңмы ни, Ксан? Әлбәттә. Ләкин минем борчылуым аның өчен түгел. Әгәр дә хатынымны мин ташлап китсәм, бу бер хәл. Инде хатын ирен ташлап китсә, бит ир кеше адәм мәсхәрәсенә кала. Мин философ. Философтан беркем дә көләргә тиеш тә күзәл. Ой, хатыным. Хатын кызлар гомумән философларны яратмыйлар, Ксан. Изоп, әдәм күлкісіне қалдым мен. Бүтін ұтырау алдында әдәм күлкісіне қалдым. Меннен дә менә бүтін утрау халқы көлә, Ксан. Ләкин минем моңа бер дә исем китми. Ой, ништибез соң, Изоп, ништибез соң. Әгәр нишләргә икәнен әйтсәм, син мине азат итәсеңме, Ксан? Хатынымны кайтара аласыңмы? Әйе. Кайтара алам. Азат итәм, әйт, нишләргә мин хәзер? Акча. Бир. Акча? Әйе. Акча. Мә, бар. Тагын, Ксан. Бар. Бу акчага гына нинди хатын кыз кире кайтыр. Мә, ашык. Юк, Ксан, бу гына җитми, акча кирәк, акча. Янчыктагы барлык акчаңны миңа бир, Ксан. Бу гына аз. Турда син нәрсә? Әллә мине бөтенләй белдерергә телисеңме? Син миңа күп итеп акча бир, Ксан. Турда. Син кулыңда булган бөтен акчаңны бир. Нәрсә син мине хатынымнан гына түгел, алтынымнан да колак кактырмакчы буласыңмы? Турда бер. Чынлап та шул чакта акча кирәк булыр дип уйлыйсың. Хатыныңның кире кайтуын телисеңме, юкмы? Син телим әлбәттә. Күрәле, арзангарак кайтарып булмыймы соң? Юк, Ксан. Тукта. Син минем алтыннарымны алып качмассыңмы? Мә, тукта. Соң арзангарак кайтарып булмыймы? Юк, Ксан. Яныңда бүтән акчаң юкмы? Юк, бүтән юк. Хатының тиздән яныңда булар. Изоп! Мә. Юк. Бар. Киттем, Ксан! Ой. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Гильермо Фигейредоның Изоп әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше иртәгә 15 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Бүгенге әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының якшәмбе тапшыруларын тыңлайсыз. Театр микрофон алдында дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Бразилия драматургы Гильермо Фигейредоның Изоп әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар: Изоп, Ренат Таҗетдин, Ксанов, Габдулла Шамуков, Клея, Шахсана Масфандиярова, Милита, Вера Минкина, Агностес, Рауль Шәрәфи. Спектакль магнитофон тасмасына 1968 елда язып алынган. Режиссеры Прозат Исәнбәт. Милита, шарап. Эшегез, хуҗам. Кайттың, Изоп. Менә булды, хуҗам. Гел. Җитеш, дус кеше. Хуҗам, эшегез. Һәйбәт ризык алгансың. Тел сатып алып, шәп иткәнсең. Чыннан да, бу дөньядагы иң һәйбәт ризыкларның берсе. Эшегез, хуҗам. Шарап.
Әйдә күтәрдек, дус кеше. Ни генә димә, дус кеше. Бай булу дигәнең шәп шул. Менә шушындый һәйбәт ризык белән, шушындый һәйбәт шараптан авыз итү үзе бер гомер. Ишегез, хуҗа. Рәхим ит, дус кеше. Изоп. Тагын нәрсә бар анда? Рәхим ит. Нәрсә бу? Тел. Амынысы каклаган тел. Дөрес, монысы һәйбәт. Шарап, билет. Рәхим итегез, хуҗа. Я, дус кеше. Һәйбәт ризык бит. Шулай түгелме? Син, тәүфик иясе. Дөнья байлыкларына бик исең китмәсә дә, һәйбәт шарап белән каклаган телне бик шәп ефрасың бит әле. Ишегез. Хатын! Әйдә, уйна. Кунагымның күңелен күр. Әгәр дә син каршы килмәсәң, мин сезгә карап кына утырыр идем. Эзоптан мәсьәләләр сөйләсәк әйбәтрәк булмас микән? Изоп, тагын нинди ризык бар анда? Хәзер. Хатын! Әйдә, уйна. Белмим инде. Мәс. Әйдә. Шәп уйный бит, Шәп. Дус кеше, дускай. Ана. Ама нәрсә? Тел. Тагын тел. Син нәрсә? Нәрсә син мине? Кунак алдында мәсхәрә итмәкче буласың? Мин бит сиңа иң һәйбәт ризыкларны сатып алдым. Син телдән башка бер нәрсә тапмадыңмы ни? Телдән дә яхшырак нәрсә бар соң. Тел булмаса без фикерләребезне әйтә алмас идек. Безне берләштергәндә тел, гыйлем ачкычы, хакыйкать һәм акыл коралы да тел. Тел шәһәрләр төзергә ярдәм итә. Тел белән мәхәббәт игълан ителә. Тел белән өйрәтәләр, шандыралар, үгет насихат бирәләр. Тел белән гыйбадәт кылалар, аңлаталар, җырлыйлар. Тел белән без сөеклем, Алла, изге ана сүзен әйтәбез. Тел белән гаскәрләргә дошманны җиңәргә боералар. Гамер шигырьләрен укыйлар, Димасфен сүзләрен сөйлиләр. Тел белән исхил дөньясы барлыкка килгән. Парфенон колонналары һәм Фидий исемнәре дисеңме? Олимп аллалары һәм Троя сугышы турындагы шәһәрәтне аласыңмы? Шагыйрь мәдхияләре һәм философ тәкълиматы дисеңме? Булар барысы да. Греция үзе дә мәңге үлмәс гади грек теле ярдәмендә барлыкка килгән. Дөрес бу. Афәрин, Изоп. Тел. Хәзер бар син базарга. Мә, акча. Хәзер инде син миңа дөньядагы иң әшәке ризыкны сатып алып кайт. Мин синең тапкырлыгыңны сарга. Менә дус кеше, зур байлыкка, менә шушындый зирәк кулга хуҗа булуның нинди шәп икәнен үзең дә тапкыр күрдең. Шәп түгелме? Хатын, шушындый бер һәйбәт көн икән. Әйдә, күтәр әле берне, хатын. Ой, хуҗам. Күтәр. Эшеп җибәрдек, дус кеше. Дус кеше. Менә шуңа күрә дә. Менә бу дөньяга икебез ике төрле караганга күрә дә, мин үз колым белән үз шарабымның рәхәтен күрергә яратам. Милита! Әйе, хуҗам. Шарап! Милита! Шарап! Дус кеше, бүген мин бөтен бер мичкә шарап эчеп бетерә алыр идем шикелле. Я, җыйлыйсың дус кеше, мин белән бергә эчәсең, дус.
Хөрмәт хуҗа. Тагын нәрсә? Бу нинди ризык? Менә хәзер карыйк. Бая без дөньядагы иң һәйбәт, иң тәмле ризыкны авыз иттек. Менә хәзер карыйк инде. Бу шакшы кулның фикеренчә, дөньядагы иң әшәке ризык нәрсә икән? Тел. Тагын тел. Син нәрсә? Син бит әле яңа гына тел дөньяда иң һәйбәт нәрсә дип сайрадың түгелме? Нәрсә син? Кыйналасың киләме? Дөньяда әшәкенең дә әшәкесе тел. Ул һәр төрле хәйләмә кире чыгарыга. Һәрбер ызгышта да шуннан башлана. Һәрбер бәхәс аның аркасында килеп чыга. Булдыксыз шагыйрьләр һәм фикер йөртә белмәүче философлар шул телне кулланып эш итәләр. Тел алдаша, астыртыныш йөртә, бузык күрсәтә, нәфсен сөйләтә, куркаклыкны чагылдырга, теләнеп гидәтә, каргаулар яудыра, ялага итә, юкка чыгара, ялаяга сата, күңелне аздыра, юлдан яздыра. Тел беләбез, димәк, оятсыз, кабахат дигән сүзләрне әйтәбез. Тел беләбез, юк дибез. Менә ни өчен телдән дә әшәкрәк нәрсә юк ул, Ксат. Дөрес бу тел. Афарин. Афарин син. Афарин. Менә күрдеңме, дус кеше? Шушындый зур байлыкта, менә шушындый тапкыр кулга хуҗа булуның нинди шәп икәнен син үз күзең белән тагын бер тапкыр күрдең. Шәп бит бу, шәп бу. Искиткеч, шарап милита, шарап. Кәлбер шундый күтәрек, дус кеше. Хәзер мин бөтен дөньяның шарабын эчеп бетерә алмыйм. Хуҗам, рәхим итегез. Кунаксыз дәшегез. Дус кеше. Хәзер философ. Кара менә миңа. Хуҗам? Күрәсең, кара. Карыйм. Син каршыңда бөтен бер диңгезне эчеп бетерә торган кеше тора. Хуҗам, дәшегез. Дәшегез, хуҗам. Эчеп бетерә алмас дисең? Син мине диңгезне эчеп бетерә алмас дисеңме? Ксан. Гет. Изоп, син мине диңгезне эчеп бетерә алмыйммы мин? Син диңгезне эчеп бетерә алмыйм. Син диңгезне эчеп бетерә алмыйм. Бакасы шарсызмы? Бүтін балымны куя. Йортымны, җиремне, алтынымны, хатынымны. Ай! Изоп, бар. Пергамент китер. Каләм китер. Философ Ксановка, шанмаска. Менә күрерсез. Хәзер менә күрерсез. Менә. Ксан, фахула. Ай! Бәнсен, Ксан. Кит! Дус кеше, язарыз хәзер. Философ Ксанов диңгезне эчеп бетерә. Әгәр дә эчеп бетерә алмаса, үзенең бөтен милкен китем. Үзенең бөтен милкен якын дусты, кадерле дус, исмең ничек син? Агностос. Агностос дуска бирә. Ксан, фахула. Тот, дус кеше. Менә күрерсең, дус кеше. Иртәгә диңгезне баллар ризык юк. Кая баллар ризык? Алдымда. Кем пешерде моны? Мин, Ксан. Син? Мындай әшәке ризыкны минем ашаганым юк. Юк! Мындай ризык пешергән хатын утта яндырылырга тиеш. Эй! Утын китергәч, ут төртегез, хатынымны утка сал.
Sen Başka işler halim kalmadı. Min gidem bir şana filosof. Xotiniңni o'tda yandırmoqchi bo'lasingmi? Sabr et. Men de o'z xotinimni olib kelam. Bizalarning ikkisi birga yandiraylik. Men bilgan masalalarning eng qiziqlisi mana shusha. Kleya yok. Kısa. Yok. Nişe yok. Gitti. Koy git. Bütünlüğe gitti kısa. Nişe. Agnostus dus. O da gitti. Oy. İzop. Başım. Hazır soğuk şıprak koyamız hazır. Oy. Bana şolay. Bana şolay. Hoppa. İzop. Şarap. Şarap. Rahim ediniz. Ay. İzop. Gördün mü? Xotinin gitti. Bütün neyge gitti. Meni tashlab gitti bit. Meni. Ay başım. Şıprak. Oy. Xotinim. Nişliyim İzop, xotinim. Bir vaqt vaqa bilan tishqan do'stlashqa. Taşlaydı şul, qahar sıtqan meselelerini. Xotinim tashlab gitti. Ul hayvanları turundalı qırdı. Yarar. Oy. Boshqa birini de söylemeyecek. Oy. Sen xotiningni shulay bekniq yoratasingmi Kısan? Albatta. Lakin mening bir chaluvim onun için tugil. Agar xotinimni men tashlab ketsam, bu bir hal. Endi xotin erini tashlab ketsa, bit kishi adam masxarasina qolar. Men filosofdan bir kimda kularga tegishda kuzaydi. Oy xotinim. Xotin qizlar umuman filosoflarni yaratmaylar Kısan. İzop. Adam külküsüne kaldım ben. Bütün utrav altında adam külküsüne kaldım. Menden de mine bütün utrav halkı kulaksan. Lakin bizim buna bir değişim ki. Oy. Nişliymişsin İzop. Nişliymişsin. Eğer nişlerge ekanini aytsam, sen meni ozod etasinmi Kısan? Xotinimni qaytara olasizmi? Hayır. Qaytaraman. Ozod etam. Ayt. Nishlarga men hozir. Akşa. Bir. Akşa? Ey akşa. Nima? Bak, tag'in
Тагын кысан. Бу акчага гына нинди хатын кыз кире койсыр. Әриме, ашык. Yok sen bugüne gitmeyi akşa kirek akşa yanşıktagı barlık akşaŋny meňa berksen bugünas. Tukta sen nerse? Ele meni bütüney bildirek atılysыңmy? Sen meňa köp etip akşa berksen. Tukta. Sen kulunda bulgan bütün akşaŋny ber. Nerse sen meni hatırımdan gına tügül, altınımdan da kulak kaktırmakçı bulasыңmy? Tukta de. Şundap da şul çapda akşa kirek bulur dep oylaysyň. Hatynyňyň kiri koytuwyn tileýsiňmi ýokmy? Sen tileýim elbetde. Koreli, orzongora koytar bulmaymışsın. Yok, kısa. Tukta, sen benim altınlarımı alıp kaçmazsın. Yarayma. Tukta, sen orzongora koytar bulmaymışsın. Yok, kısa. Yanında bir tane akşam yok mu? Yok, bir tane yok. Hatıның tizden yanında bular. İzop! Yok. Yarayma. Var. Gittim. Gittim kısa. Ay. Milita! Hazır! Näse? Meni çağırdınızmı? Milita. Aytadi. Mene nerse, men aligina izopqa bütün altınlarımı berdim. Ol meni hatınımı qaytaram dep bagada aytdi. Sen neçe oylaysyň? Ol menim altınlarımı alıp kaçmaz mı eken? Qarana. Milita, alla onun artından gına yugurasyňmy? Qarana. Alla tolap kaçtı dep sakçylarga aytamysmy? Baştarak ne uyladımsın? Şoňa şanyp bit. Sen izopqa aşanyp akça berip çygardyňmy? Berdim şol. Mene hazır yalışkanımın üzümde görem. Nece oylaysyň? Milita, ol koytar mı eken? Bilmem şol. Oy, altınımdan, hatınımdan, bütünüsünden kulak koptum. İşler hazır Milita, işlemişsin. Şundan da geri koytmasa, ne işlerimiz kızarınız? Hazır, sokşular, jiberem altından. Men onu tutup kaçsa şunday ittirip qayızlayım bütün dünyanın kutalını. Kısanır, şu hallerden sonra hatınını yaratasın meli. Siz hatın turundağına varsa, hazır barısı da kuldanış kılıp bara biten. Hatınım da, altınım da, kılım da. Tınışlan, kısanır, tınışlan. Mena qara, benim sıravıma cevap ver. Sen hatınını yaratasın meli. Sen elbette yaratmam. Yaratmasam şu kadar izgelenir idim. Hatınım. Oy. Sen bir vakitte de mena ihtibar etmedin şul kısanır. Evet, kile tağında maturla көрünсін deyip, men tırıştım. Onun çeşlerinde seni ıkşay turgan etip, men taradım. Tukta. Kiyimlerinde men saylap, men kiyindirdim. Tukta, men anlamayım. Sen nerse söyleysen hali. Bir bilen hatın arasındaki münasebetlerin nişkeliklerin bilmeydi bitti. Muhabbet sırların nir ettim dedi ona. Ana şuna göre yaratam da indi men onu. Oy. Lakin o senin sabahını dikşe verengen şu. Hazır ana onda. Oy. Ona yuvaltığına vuruşulma kısanır. Men tağından azlırağa gidip yaratabilem. Sen bir vakitte da ihtibarına etmedin. Tukta, bunun bilen sen ne etmekçi olasın? Şarap salıp birgende men sana tuşun bilen qağılıp giteydim. Yürek dibişimni tuyarsın da mena iltifat edersin dep hıyallanaydım. Lakin sen bit meni bir vakitte da sezmedin. Oy. Milita, miskin kayım. Yaratığını bilmedim şu. Jabirlisin kelmese bir vakitte da hatın kızga miskinim dep aytma. Qarali, sen meni yarataydın meni. Nişiksin men birge turup şunu sezmedim. Şeşlerinden nazlar sügenni. Bek yumuşakkın aytıp inlerinden sıpağını sen bek yaratasın. Özün yaratkança nazlarga hatınыңna men erettim bit. Şunысы kızık. Filosof köktəyi haller turunda anlay. Emine burun tübündəki bulgan işlerini hiç kine de görmey. Oy. Hatınım, altınım. Kulağım, oy. Oy.
Qadringni bilmagan xotin uchun nega shu qadar izg'olanasiz sen Qisanov? Shodlik keltirmagan oqsholaringdan ne foyda? Xo'jasin misqullagan qulning nega keragi bor senga? Milita, Izopning talab qo'shun bizaga soqchilarga aytdik. Balki Izop xotining bilan birgalab qo'shqandir. Narsa? Yo'qla, mumkin tugul, yo'q narsasi. Mumkin bo'lmasday ishlarda ishlana qo'yishag'inda Qisanov. Sen meni pek yaxshi bilasan. Oy. Dres. Naqshulay. Onlar aldadılar. Onlar beni ikemlep aldap koştular. Niştimiz Milita. Var. Sokçularını sokar. Yıkır. Nega kerak? Ketaversinlar. Narsa yo'g'altasin sen Qisanov. Asıl altınlarım, akçalarım. Mırşılma. Menim quchog'imda barsini unutursin. Qisanov. Yok, bulmayın. Mümkün olsa bulmayın. Unuturga, aldanıwımni unuturga. Asıl benim şakirtlerim, onlar beni taşlap hizipka koşup gitsinler. Beni kurgaçta mügüzünü juymagansın, demek sen mügüzünü deyip pışkırsınlar. Yok Milita, onları jazalarga, ikisini de jazalarga, xotinimni da, kulumni da. Бар, сақшыларды шақыр, тез бол. Yok qayt, миңа үгіз сіңірімнен қомча сәкләсін. Шушы емішіңнен башқа нең абіргіне сүзіңде yok мұресің, Qisanov. Yok, mümkün түгіл. Yok, şu an mümkün. Yok, mümkün түгіл. Yok. Qisanov. Milita, ол meni шушын бибір haşeratga almashtırdımı? Meni? Olaysa, sizip dursun. Men onun üçün asrauga almashtım. Qisanov. Mana bo'ldi. Sen kera qaytding. Xotinim qo'ya. Men uni ko'rmadim, lekin mana ne qadar ayber sotib oldim. To'xta. Mening o'xshaga. Sen ilanasing ishqsan. Izop. Qisanovni ilanuvini bildingmi? Oy, sening turdan mashar o'ylab yolishqanman ekan men Izop. Shusha shupcharga mening oqshomni sarf etargan ishingni uyalmading. Yo'q, Qisanov, bu shupchar tugul. Aralimine kıymetli kırfagen tukumaları, moyinsalar, bilezikler, tanagır statüetkları, kırk ecesi tirisinden işlengen nefis hayat kiyimleri, altınga manşılgan bilbolar. Tukta, nişiksin batırçılık gitti. Ay, bu ayvirlerini alıp dikşar etken. Oy, nindi matur, nindi güzel. Tukta, nege kirek buldusun bula? Şehirde varısı da senin ilanığın turunda sililer. Nerse? Sen beni İlene diyen haber tarattın mı? Satışçılar, bu kıymetli tukumalar, bu bilezikler kim için deyip sırağayış, hocam ilene deyip cevap verdi. Oy, otuz hay. Men hazır seni şoğal için bilesin. Hazır mı? Bilesin. Qisanov kerakmi? Ol barısında onlagan. Xotinimni qaytaram deb menen aqshalarib, bütün shaharga g'aybat taratib, sen shupcharni yeb qaytsin da, shuning jazosini da ko'rmasinlar. Kerakmi? Ularni olib dikshar etgan Alloh bizga yarab qo'yadilar. Darrov men seni bilasizmi? Sen menga xotinimni qaytaram deb va'da etding. Niçin sen meni xotinimni qaytarmading? Keragi yo'q edi. Albatta keragi yo'q, Izop. Keragi yo'q. Sen aqlli kishi Izop. Qisanov seni ozod etsin uchun men barisini ishlarim. Qisanov menga va'da etdi, ham ularni o'tayasha. Men va'da etdim, lekin bir shart bilan. Sen mening xotinimni qaytarga tegishing. Mana ko'rarsan. Hozir anga qaytib turga keragida yo'q, Qisanov. Albatta keragida yo'q. Mening Qisanov. Ekan. Oy, Kleya. Faktla xatiradigan xabar taralgan. Siklim. O'shandan da shulaymi? Sendan. Ko'rganingcha meni sardamni o'tadim. Xotining keri qaytdi. Mana u. Meni jibar endi Qisan. Jibar meni Qisan. Orala.
Неге елыйсың сен? Шатлықтан жылый. Сенің хатының қайтуаның үшін зор бақыт. Шылай түгелмемелейді. Міне ол сенің хатының Ксанов. Сені үйләне деп хабар таратуыңа жете қалды, шында ол егіріп те қайтты. Сен шат түгелмені Ксан? Әлбәттә шат. Шат мені. Қайттың бітсен. Хәзір мені азат ет, Ксан. Инде ирештім деген бақытымды тартып алып, мені мисәпке азат болмақшы боласың ма, Эзоп? Неге қайттың сен, Клея? Ксанов миңа өйләнә. Өйләнә. Менә нинди хәлгә төшердең син мине, Эзоп. Бу хәлләрдән соң да яратканга күрә кайтты дип әйтә алмыйсың инде. Ул синең акчаңа кызыгып кайтты. Акчага сатылган мөхәббәткә риза булсаң, хатыныңның сакчылар башлыгы белән сиберләнүенә түссәң, әйдәп тора бит шул хатының белән. Милита, чыгып кит моннан. Бишара Милита, син азатлыкка дөрес юл тапмагансың. Син, Эзоп, син нәрсә сине монда яхшы кешегә саныйлар дип уйлыйсыңмы? Әле генә Ксанов синең турыда акчаларымны, хатынымны урлап качып чыгып китте дип сөйләде. Ксанов, азат итүеңне көтәм. Бу хакта соңыннан. Ксан, вәгъдәңне үтә. Эзоп, нишен син бездән китәргә телисең? Без бит сине хөрмәт итәбез. Мин дә үземне хөрмәт итәм. Мин вәгъдә итәгән азатлыкны көтәм, Ксан. Клея дөрес әйтә. Ксан, син бит вәгъдә иттең. Әйе, иттем. Менә син тәкъдиргә ышанмыйсың. Мин ышанам. Менә шул. Әгәр дә Алла сиңа азат булырга язган булса, мин сине азат итәм. Әгәр дә Алла сиңа азатлык язган булса, менә хәзер күк йөзендә 2 кош килеп чыгар. 2 кош килеп чыкса, син азат итәм. Чыкмый икән, юк. Димәк, Алла Тәгалә синең азатлыгыңа каршы була. Нишен син гаделлекне очраклы хәлгә кайтарып калдырасың, Ксан? Алла каршы булса да син сүзеңдә торырга тиеш. Алла язган булса коткарам дип әйтте бит мин сиңа. Бар, кит. Ул ягылды. Клея, синең кайтуыңа мин шул кадәр шат. Сине яңадан янымда күрү, синең барлыгыңны тою, теләгән вакытта сине үбү нинди зур бәхет. Туктале. Әйт, нишен син аны яратмыйсың? Дөрес сүзле кешеләрне ни сәбәптәндер яратмыйлар. Шулай булгач, нигә син аны азат итмисең? Азатлык өчен ул җитлекмәгән. Чылбырда йөрү аңа бик җиңел дип уйлыйсыңмы әллә? Аның өчен бик борчыласың дип әйтимме соң? Әйе, бераз. Ул шатлык китерә, көлдерә белә. Менә шул яклары белән шул миңа. Әмин сине көлдермиммени? Син башкачарак шул. Эзоп әйткән сүзе белән көлдерә. Син сүз әйтә алмау белән көлдерәсең. Дөресрәге, син дә әйткән сүзең белән. Тик булар икесе ике нәрсә, аңлыйсыңмы? Юк, аңламыйм. Менә шунысы көлке дә инде. Ksan, Allah hakkına deyip giyindim de Ksan titreyen anda. Ana da kupta kuş, iki kuşu şipli Ksan efendim. Ana azatlık benim yazmışım. Allah'a Teala rahmet eyle Ksan. Sayra. Yok. Ksan. Bir ni de kurmayayım. Ana da ne ufakken de Ksan. Ksan. Anda bit bir gine kuş. Koreli Klea. Anda bit bir gine kuş. Şulay tugilmi? Antiki ve temeli güne hikayeydiler Ksan. Sen şundi akırın kıyıldadın. Şulara da bir söz yok gittensen. Klea, күктә син ничә кош күрәсең? Икенеме? Юк. Берне генә. Менә, димәк, Алла Тәгалә синең азатлыгыңа каршы. Юк. Мине шәкертләрем көтә. Шәкертләрем көтә.
Сен жылыйсың. Юк. Синең күзләреңдә яшь. Ызак итеп күккә карап торганга ул. Хакым юклыгын онытып җибәргәнмен. Кулларның бит күккә карап торырга хаклары юк. Алар фақат түбән карап торырга тиешләр. Нишен кире кайтуының сәбәбен син беләсеңме? Нишен дип иреңне яратканга. Шуның өчен генә дип уйлыйсыңмы? Зоп, миңа яхшырабрак кара әле. Әйттем бит инде. Минем күтәрелеп карарга хакым юк ле. Миңа кара. Карама син миңа. Карама син миңа түбәнсенмә. Мин гариф, мин шыксыз, мин килбәтсез. Мин сиңа боерам, ямсыз кеше. Миңа кара. Зоп, минем күзләремә матур булып күренгәнеңне аңламыйсыңмы син? Шатлык кына күрсен иде синең ул күзләрең. Күңелеңдәген аңламавым хәерлерәк ле. Күңелемдәген аңладым. Ямсыз булсаң да акылсыз түгелсең. Юк, акылсыз мин, Клея. Юк, алай түгел. Клея ләззәт дигән сүз. Син моны бик яхшы беләсең. Мин ләззәттән баш тартам. Мин фақат азатлыкка омтылам. Зоп, кысаң сине бер вакытта да азат итмәячәк, бер вакытта да. Я, ушыңны аңардан, кочагыңа ал мине. Ярат мине. Булдыра алмыйм мин аның кулы. Зоп, синең шул хәтле иреккән случайның шул киртәләрендә сикерә алмыймын. Син минем хуҗамның хатыны, Клея. Ирем сине язалый, дошман күрә газаплый, мыскыл итә. Я инде кочагыңа ал мине. Ярат мине. Юләр, ушан аңардан. Юк, Клея. Минем эшем тагында яманрак булыр. Сине кире кагып ушалам мин аңардан. Телкә сыгылмалы ботак эчендә виноград телгәшен күреп аны өзеп алмакчы була. Буе җитмәгәч, пешмәгәнне бу дип китеп бара. Хәзер менә шуны күз алдыма китер. Пешеп җиткән һәм баллы виноград үсеп утыра ди. Аны өзеп алуы бик җиңел. Ул үзе авызга төшәргә тора. Ләкин төлке аңардан баш тарта. Шул вакыт виноград ачуыннан күгәрә башлый. Кимсенүдән, шундый пешеп җиткән тәмле җимешне кире кагуларына хурлыгыннан күгәрә. Ксановтан мин менә шулай итеп ушалам. Мин сине яратмыйм, Клея. Син гүзәл, син ләззәт өчен яратылгансың. Син дәртле теләк кузгатасың. Шулай да мин сине яратмыйм, Клея. Жүләр. Соңыннан мин Ксановны син азат итәргә күндерер идем. Зоп, азатлыктан баш тартасыңмы? Мондый азатлыктан баш тартам. Азатлык ул саф. Аңа фақат саф намус белән генә ирешергә кирәк, Клея. Алайса, син кол булып калуың артыграк күрәсең. Ксан яхшылыгын аңлап, үзе азат итәр дип уйлыйсыңмы? Юк. Син аның өчен никадәр яхшы булган сайын ул сине бер вакытта да иреккә җибәрмәячәк. Аңла. Гадәттә кирәкмәгән кешедән генә котылырга телиләр. Ксановка файдалырак булуын артыграк күрәм, Клея. Син теләмисең? Теләмим. Юк. Алай итмә, Зоп. Юк. Мин сорыйм синнән. Үтенәм. Минем мәхәббәтем, минем иркәләвем син кичергән бөтен гаделсезлекләр өчен бүләк булыр, Зоп. Ал мине. Үп мине, Зоп. Кочагыңа ал мине. Синең азгына булса да ләззәтне татырга хакың бар. Тормыш сине коточкыч газапка дучар иткән. Син кал, шуның өстенә ямсыз. Ләкин син акыллы. Инде, Зоп, кочагыңа ал мине, Зоп. Менә бу талчыккан, авыр эштән тупасланган, назлауларны сизү тойгысын югалткан кулларга кара. Минем тәнем кыйналудан яра эзләре белән капланган. Бөтен тәнем күгәргән.
Turmush ham kishilar ayovsiz ravishda meni oyoq ostiga solib to'xtadilar. Mening mana shu yaralanib bitgan, qonga botgan gavdamni qushib, uni o'pib, anga tanim bilan sirishib, nindigina lazzat tovarsin ekansan Kleya. Lazzat meni bu. O'zimga xiyonat etalsam, balki men bu ishga borganda bo'lar edim. Jazoga ko'nikkan tanim, qamchi tushgan sayin tikkina turinim, tilaging bo'lmasa jazoda ko'rmas eding deb esatib turmasa, kim bilar? Balki men sening bilan qovushganda bo'lar edim. O'rmonda bir-birini bilishmay qovushgan hayvonlar shekilli. Nega shulay qilmaysan? Chunki ko'nglim turinde qamchida jingolmagan bir narsa bor. Ul nindidir beknishga, hatto sirmaslik narsa. Lekin ul jazoni tag'inda urra kishirga, ham har turli lazzatlardan qo'sharga majbur etaklaydi. Qiziq, men aytingda, menga narsasin u? Vijdon. Ul vijdon g'azabi. Erişalmaslik muhabbatim mening. Vijdon g'azabi. Mana ne ishim bizga lazzat, huzur taqdim etganda. Deb pishilov shirinlarni, qushib nazlov shekilli bizni dulqinlantiruvchi ko'zlarni ko'rganda biz boshlarimizni osqayamiz. Faqat shu Kleya, faqat shu vijdon g'azabi. Qoldir meni. Qoldir o güzel tong yıldızı, dengiz tırının nazlı irkası, mermer ibadatxonasında balquşu quyosh nuri, yo'l bo'yindagi shishmaning yaltiroq tamchisi kit benim yanımdan. Kit sanduqa shiri, afaqlarga ko'milgan oqchilkan yoqti yulduz. Qoldir turmushim menim, o'zim xiyonat etarga majbur etma meni, yolg'iz qolirga tiyish. Yo'q, o'zingni g'azablaysan. Izzat, baxtim qarshimda turadi. Ul berida. Ya, olani. Ul seniki. Ya. Bo'lmay. Ayt. Şulmasın sözen. Ayı. Olaysa ben kısam senin şunu yazalar. Ul xotinning muhabbatini kiri qoqqan kishini g'affu etmayman. Men buni g'affu etmayman. Men amma sening mening adabsizligim turunda, seni ozdirga tirishib to'ng'ishsizlikqa uchravim turunda aytirsan. Shuning uchun o'shaluvin talab etarsan. Ya, mening nishlavimni sen deb yaxshi bilib turasan. Xotin qizlar shunday indalar. Hozir endi men vinograd, sen tulki, men pishmagan. Yana ikkitasi. Ushal mendan Kleya. Ayya. Men shunday deb seni ushalirman, ahmoq banda. Men sila g'arib bir qilg'a o'zimning muhabbatimni taqdim etdim. Sen shuni kirqorga botirishlik etding. Mana hozir endi sen jazoga loyiq. Durust aytasan, Kleya. Men chindan da jazoga loyiq. Unutilib ketib, ortig'ini aytib tashladim shu. İzop. Sen bunda ekan İzop. Narsa. Sen beni qutqara deyishsin. Xatirlaysanmi? Tega odamga men dengizni ichib bitiram deb qo'limdan yozib berdim. Berding. Agarda ichib bitira olmasam, butun boyligimni bergan bo'ldim. Shu ana hozir meni boyligimni talab etadi. O'shirog'an bir kishiga men qo'l qo'ygan qog'ozni ko'rsatib yuring.
Ай, хәзер анда халык яр буена җыйналган. Алар минем диңгезне эчеп бетерүемне көтәләр. Алар миннән көләләр. Алар мине мыскыл итәләр. Ник аңа борчылас? Миннән дә менә һәр вакыт көләләр. Изоп, нишләргә соң миңа? Йортта байлыгым бит. Диңгезне шүмер кысар. Шаяра торган чак түгел. Әйтәсеңме син юкмы? Юкса бит мин Сине суктырачаксың. Мин сиңа ярдәм итә алмыйм, суктыр әйдәксән. Әлбәттә. Суктырырга кирәк аны Ксанф. Нишләргә икән әйтсәң? Син мине азат итәрсеңме? Ант итәм. Ксанф, жазаланы. Жазала, каты жазала. Беләсеңме, ул бирдән ниләр кыланды? Ул миңа назлы сүзләр сөйләде. Синең ушалу нияте белән ул мине аздырмакчы булды. Дөресме бу? Әйе, философ. Дөрес. Я, ярсып ал инде бер Алла биргән бер байлыгың шул бит синең. Ксанф, ул синең хатныңны мыскыл итте. Мине суктырга куш. Мин диванага үрелгәнче башымны тукмарга куш. Тик ул чакта инде мин сине авыр хәлдән коткара алмаячакмын. Тизрәк. Куйнарга куш мине. Аннан соң диңгезне шүмергә ашык. Юкса бөтен байлыгыңнан колак калмассың. Әнә күрдең ул нәрсәгә таяна Ксанф. Үзенең сиңа кирәген белеп, әҗрен миннән түләтергә килгән. Я нәрсә көтәсең? Соң йортыбыз Клей. Йортыбыз. Философың белән сезнең баш кайгызны төнге туган каплап торыр. Ксанф өчен бу начар булмас. Бәлки ул Диогенга ашап китәр. Үзегез бушаткан мичкә эченә кереп урнашсагыз яхшырак булмас микән? Йорта. Син нишләмәкче буласың, Ксанф? Шулай ук башыңа бер генә фикер булса да кермимени соң? Иреңнең башын Минерваны тудырган Юпитер башы белән тиңлисең ах. Ксанф, ни дә булса уйлап тап. Бу гариптән башка иреп чыгалуны күрсәт. Аны богауларга куш. Җилегенә җиткәнче суктыр. Нәрсә генә уйлап чыгарыйм соң, балакай? Мин бит философ. Дөнья хәлләренә минем акылым ирешми. Барсыны да үзең гаепле. Мин? Ничек? Әйе, син үзең гаепле. Ни өчен син мине өчүдән тыймадың? Ни өчен син белмәгән кешене өйгә китерергә рөхсәт иттең? Шуның алдында ни өчен ул кадәр ягымлы булды? Мен ул кадәр ягымлы димәс идем. Кирәгеннән артык ягымлы. Изоп, нишләргә? Йортам, Изоп. Диңгезне шүмер кысар. Изоп, мин беләм. Беләсеңме? Син бит аның белән минем хатын белә болай гына. Шаярды, мин бит беләм. Бу синең мәсьәләләреңнең берседер инде. Шулай бит. Әлбәттә шулай. Бу Изоп эшенә охшый. Әйе, ул мынайчан күңелдән бер вакытта да эшләмәячәк. Шулай бит, Изоп. Мин сиңа сокланып туя алмыйм. Әйе, син аңла, философны сокландыру ул җиңел эш түгел. Белдеңме? Син Грециянең иң гүзәл шагыйре. Син Пиндар белән Гомерны да уздырып җибәрәсең. Диңгезне шүмер кысар. Шагыйр кешегә аз гына арттырып сөйләү рөхсәт ителә. Ксанф, ул бирдә шагыйр түгел, акыл. Таштәле, син нәрсә аңлыйсың монда шигырь мәсьәләсендә? Шигырь ул безнең эш, ирләр эше. Шулай бит. Без һәйбәт сүзнең, яхшы шигырьнең кадерен беләбез. Мисал өчен менә бу синең мәсьәләләрне алып кара. Диңгезне шүмер кысар. Ксанф ул сиңа хыянат итте. Мин бу кылга җәза бирүне таләп итәм. Алла бәндәсе! Күпертмә! Аның бер кемгә дә хыянат иткәне юк. Кабахат! Юкмы син, юкмы? Изоп, нишләргә соң миңа? Зинһар дим. Йортымны ничек итеп саклап калырга? Изоп, без бит синең белән дуслар. Без бит бер-беребезне бик яхшы аңлыйбыз. Минем синнән дә якын дустым юк бит. Сән Алла хак өчен дим. Мин Грецияның иң талантлы шагыйре имеш. Мин синең хатыныңны аздырала торган кеше түгел. Мин синең иң якын дустың имеш. Син әле мөгаен мине гүзәл дияргә дә телең бар. Нигә? Дөресе шулай булгач. Мин карап торам да,
Kıyafetine iyileşe başladın bit Ali. Burnun Greklarnıkı, ağzın matur, kaşların kıygaç, geliş kıymetin muhabbet, şulay bulgaç, matur demeni diyeyim. Yok, olaygın da tügül. Senin bu maturluğuna beya biri için üten işke zevklı kişi bulurga kiler. Bu maturlukta Fiji sınırının muhabbetligi var. Parfenum kamilligi çağılıp tüte. Apollon sının hatırlatasın. Dingizne şümerksan. Bu riyalanın için bütün dingizlerini şümerge koşsalar da az bulur sina. Kora sen min Apollon imiş. Yarı, şakkına artırıp ciberdin deyinge. Min garip. İştesin, şın mağanasında garip, şaksız. Sakalımını kırıkkanda kızgıdan özümün garipligimini görüp yalısam kile minem. Benim kıyafetim kurkınış, katışkış. Min ajdaha, yılanlar nesilinden. Koyşanda bulsa güzel Gretsiya kurgen bilgen barlı gariplerinin kaldığı minksan. Yırttım İzop, yırttım. Lakin benim garipligime de koramastan. Meni kızganışı, men ayağımla göz bilen kıravışı. Hatta muhabbet duygusunu bildiruşu kişiler de var. Düşünesin mi hiç? Yok filosof, sen düşünmeysen. Çünkü andılarının canı, benim yüzüm gibi garip tügel. Dingizini şümer kısanıf. Hem içinde bulgan bütün garipligini şul dingizge batırım. İzop, nişlerge ikenini aytsan, men seni azat etem. Xatınыңны nişik kulda tutarga eken niretsem nişlersin. Zop, hurlama meni. Siz Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Бразилия драматургы Гильермо Фигейредоның Эзоп әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Аның өченче өлеше тиздән, ягъни Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйлей. 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, театр микрофон алдында дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз дәвам итә. Игътибарыгызга Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Бразилия драматургы Гильермо Фигейредоның Эзоп әсәре буенча куелган спектакльнең 3нче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар: Эзоп, Ренат Таҗетдин, Ксанов, Габдулла Шамулков, Клея, Шахсана Масфандиярова, Милита, Вера Минкина, Агностас, Рауль Шарафи. Спектакль магнитофон тасмасына 1968 елда язып алынган. Режиссеры Празат Исәнбәт. İzop, nişlerge sonunda. Yırttım, baylığım beyt İzop. Dingizini şümer kısal. Şayar atırgan çak tügül. Aytasın mı sen yok mu? Yoksa bitmesin. Yoksa beni sokturacaksın. Men sana yardım et almayayım, sokturaydaksan. Elbette. Soktururlar kirağını kısan. Dişlerge etemezsen, sen beni azat edersin. Ant ederim. Kısan. Jazala, qatlı jazala. Bilesin ulu birden iler kullandı. Ul yanıldı sözler siledi. Senin uşalı niyeti bilen ul min azdırmak şişi buldu. Dürüst mü bu? Ayye filosof. Dürüst. Ya. Yarısı mal indi bir Allah bilgen birden bir baylığın şul bitsin. Kısan. Ulu senin xatının namaz kol etti. Meni soktırga koş. Men divanıga örilgenşe başımını tukmarga koş. Teg ol şakta indi men seni ağır halden kutkara almayacakman. Tezrek. Kıynarga koş meni. Ondan soň dingizini şümerge aşık. Yoksa bütün baylığından kulak kalmazsan. Ana gördün bu narsega tayanak Ksanov. Özünün sana kiragin bilip, әшірін minnan tületirge kelgen. Ya narsa kütäsin. Asıl yurtubuz Kley, yurtubuz. Filosofun bile sizning bosh qayg'ingizni tungi tuman qoplab turur. Ksanov uchun bu nashar bo'lmas. Balki ul diagenga ashab ketar. O'zingiz bo'shatgan mishka ishina kirib o'rnashsangiz yaxshiroq bo'lmas ekan. Yırttım. Sen işlemeşi bulasın Ksanov.
Шулай ук башыңа бер генә фикер булса да кермиме нисаң? Иреңнең башын Минерваны тудырган Юпитер башы белән тиңлисең. Ксанф, не дә булса уйлап тап. Бу гариптан башка иреп чыгалуны күрсәт. Аны быгауларга куш. Җилегенә җиткәнче суктар. Нәрсә генә уйлап чыгарыйм соң, балакай? Мин бит философ. Дөнья хәлләренә минем акылым ирешми. Барсына да үзең гаепле. Мин? Ничек? Әйе, син үзең гаепле. Ни өчен син мине өчүдән тыймадың? Ни өчен син белмәгән кешене өйгә китерергә рөхсәт иттең? Шуның алдында ни өчен ул кадәр ягымлы булды? Мен ул кадәр ягымлы димәс идем. Кирәгеннән артык ягымлы. Изоп, нишләргә йөртәм, Изоп. Диңгезне шүмәр, Ксан. Изоп, мин беләм. Беләсеңме? Син бит аның белән минем хатын белә булай гына. Шаярды, мин бит беләм. Бу синең мәсьәләләреңнең берседер инде. Шулай бит. Әлбәттә шулай. Әлбәттә шулай. Бу Изоп эшенә охшый. Әйе, ул моны чын күңелдән бер вакытта да эшләмәячәк. Шулай бит, Изоп, мин сиңа сокланып туя алмыйм. Әйе, син аңла, философны сокландыру ул җиңел эш түгел. Белдеңме? Син Грециянең иң гүзәл шагыйре. Син Пиндар белән Гомерны да уздырып җибәрәсең. Диңгезне шүмәр, Ксан. Шагыйрь кешегә аз гына арттырып сөйләү рөхсәт ителә. Ксанф, ул бер дә шагыйрь түгел, акыл. Таштәле, син нәрсә аңлыйсың монда шигырь мәсьәләсендә? Шигырь ул безнең эш, ирләр эше. Шулай бит. Без һәйбәт сүзнең, яхшы шигырьнең кадерен беләбез. Мисал өчен менә бу синең мәсьәләләрне алып кара. Диңгезне шүмәр, Ксан. Ксанф, ул сиңа хыянат итте. Мин бу кылга җәза бирүне таләп итәм. Алла бәндәсе! Күпертмә! Аның беркемгә дә хыянат иткәне юк. Кабахат! Юкмы син, юкмы? Изоп, нишләргә соң миңа? Зинһар дим. Йортымны ничек итеп саклап калырга? Изоп, без бит синең белән дуслар. Без бит бер-беребезне бик яхшы аңлыйбыз. Минем синнән дә якын дустым юк бит. Ксан, Аллаһ хак өчен дим. Мин Грецияның иң талантлы шагыйре имеш. Мин синең хатыныңны аздырала торган кеше түгел. Мин синең иң якын дустың имеш. Син әле мөгаен мине гүзәл дияргә дә телең бар. Нигә? Дөресе шулай булгач. Мин карап торам да, кыяфәтеңә ияләшә башладым бит әле. Бурның грекларныкы, авызың матур, кашларың кыйгач, килеш килбәтең мәхәббәт, шулай булгач, матур ди мин дим. Юк, алай гына да түгел. Синең бу матурлыгыңа бәя бирү өчен үтән эшкә зәвыклы кеше булырга кирәк. Бу матурлыкта Фидисоннарның мәхәббәтлеге бар. Парфенон камиллеге чагылып китә. Аполлон сынын хәтерләтәсең. Диңгезне шүмәр, Ксан. Бу рияланың өчен бөтен диңгезләрне шүмәргә кушсалар да аз булыр сиңа. Кара син миңа, мин Аполлон имеш. Ярый, чак кына арттырып җибәрдем диңге. Мин гарип. Иштәсеңме? Чын мәгънәсендә гарип, шаксыз. Сакалымны кырыкканда көзгедән үземнең гариплегемне күреп җылыйсым килә минем. Минем кыяфәтем куркыныч, катышкыч. Мин аждаһа, йыланнар нәселеннән. Кайчанда булса гүзәл Греция күргән белгән барлык гарипләрнең калдыгы мин, Ксан. Ләкин минем гариплегемә дә карамастан, мине кызганучы, миңа ягымлы күз белән караучы, хәтта мәхәббәт тойгысын белдерүче кешеләр дә бар. Төшенәсеңме ич? Як, философ, син төшенмисең. Чөнки андыйларның җаны минем йөзем кебек үк гарип түгел. Диңгезне шүмәр, Ксанов. Һәм эчендә булган бүтән гариплегеңне шул диңгезгә батыр. Изоп, нишләргә икәнне әйтсәң, мин сине азат итәм. Хатыныңны ничек кулда тотарга икәнен өйрәтсәм нишләрсең? Изоп, хурлама мине. Ксанов, минем хакта шундый сүзләр сөйләргә бау бастыга ничек син рөхсәт итәсең? Шуның белән мине хурлауыңны аңламыйсыңмы син? Мине җәзаламасаң, Ксанов, Кленның сүзләренә ышанмаган булып кыланасыңмы, димәк син намуссыз кеше.
Сайда, йортың қыйбатмы, әллә намусыңмы? Дұрысын әйткәндә, мен мұң ашармын. Ул барлық хатын қызлар шекеллік. Кім білер? Бәлки әлі ул өзі сені аздырыға тілеген. Нәрсе дейін сен? Хайыр, шуның ішінде бет сен философ. Изоп, сенің бірдегіне азат боласың келмеймін. Сән, намусың бір неде тұрмаймыны. Изоп, таңләлі зинар, таңләлі достым, Изоп. Тағын матурым деп айта көрме, кемсітме мені ксанс. Етті. Тыңба, әйтек, сен менің хатын білән шақ қына мауғып қойдың дей. Аның не ғайыбы бар? Еркеші бітсен, мұны бит мен де истаттарға тейіш едім. Хатын мен абарында сөйлеп берді, бұл қал бөтен қабатланмас деп ойлайым. Ярай, анытайым да мұны. Анытайық. Йыртым, Изоп, йыртым. Әгер ол өзі мені аздырмақшы болды дейсем. Нендей ұятсызлық. Ол өзі! Мүмкін түгел. Әне ішін мүмкін түгел. Соң қияфәттіге қора. Демек, йыртыңны сақлап қалу үшін мен матур, хатының біле еқлау үшін дәмсіз. Шулай ма? Хатын, дұрыс айтамы ол? Дұрыс та болсын dey. Yok. Ақылсыздық бұл. Бұл ұшырақлы рәміште келіп шыққан шықшындай бір ақмақлық, саташылық. Yok. Шайару бұл. Шулай бет. Дұрыс бет бұл. Дұрыс. Ярай, бітті. Бұл тұрда анытайық. Бітті. Бұтсын. Изоп. Йыртам. Изоп. Азат етем бітпен сені. Азат етем. Хәзір мен аны тіләмейм. Мұның білән азатлықны қадірсізлер едім. Йыртыңны сақлап қалырға мен сеңа бұлай да үйретем. Айт нешлерге. Нешлейм. Диңгіз жанына бар да кішілерге айт. Берген вәғдәмні үтерге диңгізні шәрге болдым деген. Диңгізні шүмер ксан. Шүмірерге? Диңгізні? Сен диңгізні ішіп бітірге вәғда бердің. Шулай деп айтта сен оларға. Диңгізні ішіп бітірем деген, тек диңгізні гіне, аңа құя тұрған сулардан башқа. Диңгіз суыннан йылға суларын айырсағыз, диңгізде қалған бүтін суны ішіп бітірем деген. Шәп, бұл іш өте алмаслық болғандықтан, менің байлығым тіге адамға тәтімәшәк. Шәп, ескиткеш матур етіп ойланған. Кеттім. Қазір айтам, көздері бір тұз болсын әлі. Кеттім. Санс! Жазаламасқа болдың мұны? Алла бәндәсі, анны ғайры бар. Жазаламайсың мұны. Ярай, хайван, бұйыртта ізімді болмас. Қылыңны қышақлап отыр енді Ксанс. Мен кетемін. Күнейім. Шақырыңыз. Идиотны. Суттар болмаса. Диңгізні шүмер, Ксан. Диңгізні шүмер. Изоп бар сен шақ. Бар Изоп. Бар. Я, Изоп. Аңладың ма мені? Аңладың ма? Аңламайсың шол сен мені. Аңламайсың.
Мин сине аңлыйм. Бик яхшы аңлыйм, Эфиоп. Сен уйлап та тормышы бер хуҗадан икенчесенә күч аласың. Сен буйсынасың. Мин үземдә шулай ук. Шулай да бит мин өмөтемне өзмим. Эзоп ул безгә ошамаган. Ул үз хәлен бик авыр кичерә. Азатлык турында гына уйлый. Ә миңа бит Эфиоп ул гына җитми. Байлык та, мөхәббәт тә кирәк миңа. Синең бер генә теләгең дә юкмыни соң, Эфиоп? Үз илеңдә, ирекле чагыңда нәрсә эшлидең соң син? Кулыңа сөңге тотып йырткычларга ташлангансыңдыр. Арслан белән көрәшеп, аны үтерә алгансыңдыр. Ә хәзер дәртең дә дәрманың да юк. Ышанмыйм мин сиңа, Эфиоп. Ышанмыйм. Дөрес. Эчке уйларыңның кичерешләре йөзеңдә дә, күзеңдә дә чагылмый. Ләкин бит азатлыкка омтылу, әсирлектән, чит шәһәрдән ышкыну теләге синдә булырга тиешле баса. Әллә Эзопны баганага бәйләп, камчы белән кыйнап, үч алулар янызгы табасыңмы? Кызык. Кеше кешене җәзалап әрнетүдән акрынлап тәм таба башлый. Шулай түгелме? Мин дә кеше язмышына хуҗа булдым дип уйлыйсыңдыр инде. Юк, Эфиоп. Бу хакимлек түгел. Мөхәббәттән дә зур хакимлек юк дөньяда, Эфиоп. Синең кайчан да булса яратканың бармысың, Эфиоп? Ох, бер генә күрәс иде. Ничек яратасың икән син? Юк, син кыргый адәм. Хәер, мөхәббәттә ажгырып торган айгырдай дәртле булсаң да, хатын кызның шингән чәчәктәй күкрәңгә сыгылып төшкәнен көтәргә түземлегең җитмәс. Җинси ләззәтнең бөтен нечкәлекләрен тоя белергә кирәк. Менә кайда ул цивилизация. Тукта, кыргый адәм. Тукта. Хатын кыз тәненә йомшак итеп кагыла да белмисеңдер әле син. Үпкәндә тешләп алуың бар. Тагында ләззәтлерәк үбешләр барын беләсеңме син, Эфиоп? Юк, үбешү синең өчен бер хәрәкәт кенәдер. Хәер, син гайрәтле, җиргә сибелгән орлыктай үрчемле булырга тиешсең. Үп мине, Эфиоп, үп мине. Үп, Эфиоп, үп мине. Эфиоп, үп мине. Эфиоп. Милита! Син үзеңне Эфиопка тәкъдим иттеңме? Анда синең ни эшең бар? Кайттыңмы ни? Монда эземдә булмас дип чыгып киткәч, кайтмыйлар инде аны. Кайттым шу. Сиңа хисап бирәсем дә юк. Ксанов кайда? Күрәсең, ич монда юк. Диңгез буеннан кайтмадымы әле? Ни булганда булдымы ни? Утрау халкына диңгезне чүмермәс өчен нинди шәп хәйлә табу турында сөйлидер. Ул моны үз тапкырлыгым дип уйлый. Милита. Милита, килер яныма. Тыңла. Син бит Ксановны яратасың, шулаймы? Зинһар өчен бу турыда миннән сорама. Ахмак.
Bu Эфиоп белән буталганчы, шул Ксановны гына аздыр инде. Аны аздырдан сиңа ни файда? Беләсеңме, халык Эзопның азат булуын таләп итә. Халык? Әйе. Син әллә Эзоп белән китәргә булдыңмы? Иремне аздыра алсаң, Мелита, мин дә ирекле булачакмын. Эзоп та иреккә чыгачак. Аңлыйсыңмы? Я, Аңлыйм, Клея. аңлыйм. Җитте, Александр кайта. Клея, син монда. Нәрсә булды? Кара, алар миннән Эзопны азат итәргә сорыйлар. Соң сыраса. Соң азат итәргә кушалар. Ксанов, син халык таләбен үтәргә тиеш. Үтәмәсәң, ил күзеннән төшәсең. Тукта, нигә син болай аның өчен бик борчыласың әле? Әллә үзең дә аның белән китмәкче буласыңмы? Ксанов, халык теләген үтә. Китәмме мин, каламмы? Син мине барыбер айыр. Агностос. Мин шулай итеп үземнең йортымны гына саклап калдыммы? Байлыгыңны да. Хатыным белән кулым киткәч. Хатыныңда эшем юга, кылыңны азат итәргә туры килер. Халык шуны тели. Халыкның минем милкемдә ни хакы бар? Халык. Башыбызга менеп утырып, милкебезгә хуҗа булып алдымы әле? Әле хәзергә юк. Анысын без хәл итәчәкбез. Халык синнән Эзопны азат итүеңне таләп итә, фақат аны гына. Аның хуҗасы мин түгелмени? Ул минеке. Аңлыйсыңмы? Минеке. Байлыгымны саклаган өчен акча түлиләр бит сиңа. Яшәп килгән тәртипләрне дә саклый алмагач, ни пычагыма кирәгең бар соң син? Сине уйлаганча ахмак түгел мин Ксан. Үз вазифамны яхшы беләм. Ләкин шундый чаклар була, халык ихтиярына каршы сакчылар да көчсез. Эзоп, беләсеңме? Халык сине азат итәргә тели. Халык? Ни өчен халык? Диңгезне шимерүдән котлы юлын Ксановка син өйрәткән. Үз акылы белән ул моңа ирешә алмас иде диләр. Сорау бирергә рөхсәт ит, Ксанов. Бир. Аннан соң ни булган? Шуннан соң халык Эзопка азатлык бирегез дип кычкырган. Анайса мин азат! Юк! Син минем кулым. Ксанов, җибәр аны. Җибәр. Үзең дә аның белән бергә китәр идең бугай. Җибәр Эзопны, Ксанов. Хатырымны да ку. Икәүләп китә бирсеннәр. Хуҗасын кайгыртуны Мелита үз өстенә алыр. Җибәр мин Эзоп минем кулым. Йоклап яткан арслан өстенә. Йоклап яткан арслан өстенә төшкән баласыннан. Арслан янып тегене йотам дигәндә генә төшкән баласы әйткән, җибәр мине, бер яхшылыгым тияр әле дигән. Бу мактану арсланга көлке тоелган, шуңа күрә җибәргән. Бер заман арслан ятмәгә килеп эләкмәсенме? Менә шунда тышкан баласы аңа ярдәмгә килгән. Ятмәне шәйнәп үзгән дә арсланны коткарган. Моның белән ни әйтмәкче буласың? Мәгънәсе шул. Яхшылыкның кадерен белергә кирәк, Ксанов. Әйе, Ксанов. Эзопның кадерен белергә кирәк. Ул синең йортыңны, байлыгыңны саклап калды. Рәхмәт әйтергә кушмыйсыңмы тагын? Миннән күргән яхшылыкның кадерен белсен әле ул. Грециядә кайсы кулга шундый тормыш насыйп булган. Тартып алынган байлыгыңны кайтарып биргән өчен рәхмәтең менә шулмы, Ксанов? Эзоп акыл бирмәсә йортың, бөтен байлыгың, барлык кулларың минеке булган иде бит инде. Ә мин аны шундук азат иткән булыр идем. Җибәр син аларны, Ксанов, китә бирсеннәр. Клеяны да, Эзопны да үзем алмаштырырмын. Син булай да минем кулым. Кирәгең чыкса ризалыгыңны сорап тормам. Бер кулыңның хикмәтле акыл аркасында гына мин синең йортыңа хуҗа була алмый калдым. Хәзер халык аңа азатлык бирүеңне таләп итә. Халык ихтиярына буйсан. Юк, андый закон. Мине беркем дә көчли алмый. Халык моны бик яхшы белә. Бөтен шәһәр сине дошман күрер, Ксанов. Аңлашыла. Ни өчен йөртүлүеңнең сәбәбен бик яхшы аңлыйм. Мин моны яшырмыйм. Әгәр дә теләсәң, әйтеп тә бирә алам. Юк. Кирәкми. Ул кадәр үк шәфкатьсез булмай. Агностос. Әлегрәк мин синдә ирне очратырга хыяллана идем. Синдә матур, мөхәббәт, көчле кешене. Ләкин менә Эзоп килеп чыкты. Шул ямсыз кешедән ирем дә,
Син де әйтә алмаган сүзләр ишеттем. Ксан, җибәр мине. Шул кеше белән китим. Әле шуңа күрә җибәрмим дә. Ул калса, син дә каласың. Уя алмыйсыңмы? Кылыңны яратуымны белә торып, ни йөзең белән шуңа барасың? Барыбер. Синең янымда калуыңны телим. Ышанычың өчен рәхмәт, философ. Хатыныңа кагылмавымны син белеп торасың. Изоп, яратасыңмы син мине? Әйе диген, Изоп, әйе диген. Юк, Клея. Изоп, аласыңмы мине үзең белән? Әйе диген, Изоп. Юк, Клея. Нәрсә телисең соң син? Миңа тумыштан бирелгән өлешем генә. Азатлык кына кирәк, азатлык. Әгәр дә мин... Фәкать азатлык. Клея, аны азат итсәм, син минем янымда каласың. Синең хатының үз бурычын үтәр, ул калыр. Изоп, син ничек әйтсәң, шулай булыр. Мин сиңа боера алмыйм. Бары тик киңәш кенә бирә алам. Мине сарайлар да, байлык та, мәхәббәт тә кызыксындырмый. Мине белән бәхетле була алмассың. Хәтта синең хакыңа да мин азатлыгымнан ваз кичә алмыйм. Юкка ялынма. Мин азат булырга тиеш, дөньяданнан да зур бәхет юк. Изоп, азат булсам да, кол булсам да, мин синең белән китәр идем. Әйт кенә. Димәк, Клея минем белән кала. Әйе. Җибәр аны, Ксанов. Мин калам. Агностус, бир азатлык кәгазен. Кул куйым. Изоп азат. Мә. Мәал, Клея. Җибәрсәң дә, калдырсаң да, үз ихтыярында. Юк, Изоп. Юк. Мәал. Ул синеке. Кайчан китмәкче буласың? Хәзер үк. Әйберләреңне әзерлә. Капчыктан башка бер нәрсәм дә юк минем. Агностус, аны бирдә тоткарлап калырлык берәр төрле сәбәп табып булмыймы? Минем акчам күп. Күпме сорасаң да бирәм. Тик җарысын гына тап. Син кая китмәкче буласың? Китәм. Азат кешегә дөнья ничегрәк күренә икән. Ирак илләрдә Харун патша дигән чирегән бер бай яши икән. Сарайлар алтыннан, киемнәр асыл ташлар белән бизәлгән ди. Шуны күреп, байлыгыннан көләр идем. Мисыр илендә, Мәхәббәт Нил елгасы буенда фиргавыннарны мәңгеләштерү өчен салынган зур пирамидалар бар имеш. Шуларны күреп, ширеп таркалган сөякләрне каплап торучы мәхәббәт ташларының тәкәбберлегеннән көләр идем. Дөньяда тәкәбберлекнең нинди генә төрләре юк. Шуларны күреп көләр идем. Минем гариплегемнән дә көләләр бит. Хуш, Ксанов. Калмаска булдыңмы инде? Юк. Бәхил бул, Клея.
матурлыгың мәңгі шиңмәсен. Алла ярдәменнән ташламасын. Хуш, Эзоп. Бәхетле бул. Сау бул, Милита. Алла сиңа азатлыкка чыгарга ярдәм итсен. Хуш, Эзоп. Сау бул, Агностс. Сау бол. Эфиоп. Хуш, Эфиоп. Сен шундый көчле. Мені тағында яманрақ итеп ғазаплый алған булыр идең. Шулай да мені сен сау, һәм сине бәхиллейм. Хушыгыз! Agnostus, aşap gidersin. Bugün nerse pişirdiniz? Dil. Dil? Oo, dil. Dilden de heybetrek dünyadan herse var. Dil bulmasa biz fikirlerimizi ayta almasıydık. Bizni birleştirgen de dil. G'ilim aşkışı, akıl kuralı da dil. Dil bizge şerler dizirge yardım ite. Dil bilen biz muhabbeti gılam itemiz. Dil bilen evgitliybiz, anlatabız, an biremiz. Dil... Sen tilni yaratarsın mı, Agnostus? Til ol dünyada iňe şäk nerse. Ol her türlü haýla mäkir çyganagı. Her bir ızgış talaş şundan başlana, her bir bahas anın arkasında kilip çıga. Bu sözlerini kimden işitken idim soň men? Kimden bulsun? Minden? Bunu şakirtlerime söylegen idim. Dürüst. Bu senin felsefi taglimatının bir türü. Sen büyük filosofsan. Senin ismin mängü yaşayacak. Sen de şulay disin, Agnostus. Men bunu bilem. Men özüm de şulayrak oýlaýym şu. Hatın kunagymnyň köngülini gör. Burun zamanda yaşagendi bokalar. Mine şul... Yok Sanf. Bu bir dakiyat tugel, mesel. Başta temasını aşıkla. Anam giroylarga kuş. Süzeler turunda bara bit. Bakalar di başlada devam et. Niçin Esirliksiz disiz tupturu vakıgadan başlarga. Her bir eserde kiriş süz vakıga anasın netice bulurga deyiş. Kitap şulaydı. Kitabını kaldırıptır. Vakıganı özeginden tut. Bizeklemiş ya bu sözler kıstırmış mesele. Ezop her vakit şulay siliydi. Kitap kagidelerine hiç kine de buysunmagan şu meseleler halk karşında gajayip uğuş kazanırlar. Akılın demiş. Ya devam et. Burun zamanda. Ay yok, bulay tügel. İrekli turmuştan teman tuygan bakalar, patşa sırap Allah'a yalvarganlar. Huday Teala baka sazlığına bir büken taşlagan, kutlara alınan bakalar tezgine suğa şumganlar. Dikkine yatuşu büken patşanı bir zaman bakalar sırbalalar, hem anı samlamalarını bildirip, üstüne minelerde metelçi atıp oynay başlaylar. Eşliksiz patşadan küngülleri bizgen bakalar, Allah'dan günlere patşa sırıylar. Tenke kırtkıç bu bakalarga aşığı kabargan Allah, sazlıkka yuha yılan dibere, hem ol bütün bakalarını yutup bitire. Yani Hikmet bakalarda tugel. Onun mağnasında. Yuha yılanğa qaraganda. Buken patşa kişiler içinde yaxşırak. Yok. Baribir men
Anınca söyleye almam. Mene ol bulsa üretir idi. Yukka jiberdim min anı. Mene hazır yalışkanlığımızda yüzümde kurgansındır indi. Ul söylegen meselelerini söylep bitirgeçte min işler mi? Mimit bizim yana meseleleri uylap çıkar almak. Ne buldu? Sakşılar izopla kileler. Sakşılar? Ha koy alıp baralar. Biriyle alıp kileler. Ne için bir alıp kileler? Bilmeyim. Ruhaniler tutup sakşılar başlığına tapşırganlar. Hani için onu kul kalganlar. Ayta almayayım. Kısanf, biz ama yerden iterge tiyişbiz. Eye, min hazır yana meseleler iştirmen. Bu meseleleri halka silermen. Mene dağın işraştık Sanf. Şap bu. Ayrılışı nasip tügül küres. Bir gaybet. Min senin meselelerini halka sileyim. Sen mina. Ana qaraklıkta gayıbliler kısan. Qaraklıkta? Meni g'iybatxonaga borib kirgach, ruhoniylar masal silab o'tindilar. Silab bitiruvga ular meni qaroq deb tutum oldilar-da, g'iybatxonani najislading deb meni g'ayibladilar. Sen ularning Apollonga nechik tabinularini bilasizmi? Seni de bulsa uğurladın mı? Yo'q. Qishay birine qo'l so'zmovimni sen bit yaxshi bilasan, Kleya. Ruhanilar g'iybatxonadan oltin kasa urladi deb baylanadilar. Alar seni aybir bilen tuttular mı? Yo'q. Silab bitiruv bilan tutdilar da, biriga olib kelib soqchilar boshlig'ina topshirdilar. Hani için biriga? Qopshiqda oltin kasaning bo'lib bo'lmavini xo'jam tekshirsin dedilar. Ma, tekshir. Kısan, tekshir. Mında altın kesse. Sen, menim uğurlaşmağımni sen bek yaxshi bilasan. Altın yaratsam, topgan xazinamni senga bermas edim. Qaroq bo'lsam, xotiningdan quloq qo'gar edim. Niçin işledin sen bunu İzop? Bunun için bizde ölüm cezası verilir. Yo'q. Men qaroq tugul. Bu kasaning menim qopshiqqa nechik kelib bilaguvan men bilmayman. Özü gelip girmegendirler. Zop, aniga seni munda alıp kildiler. Meni Sanfning quli deb o'ylaydilar. Qulni xo'jasigina hukm etadi. Yok, sen benim kulum tügel. Mana ruhoniylar bilmaydi. Kısan, sen ruhanilarga ul menim kulum tugel, o'zingiz hukm etigiz deb aytirga tiyishsin. Men qaroq tugul. Qopshig'ima uch yetib solganlar. Zop, lakin ne işin? Nerse bilen aşuların kitirdin? Ruhoniylar menim masal silovimni siradilar. Silab bitirgachda urusha boshladilar. Hiç kine de anlamayayım. Nerseye aşıları kildiken, sen bir hayvanlar turunda söyleysin. Bundan da günahsız iş var mıdır ya? Yolg'ishasin, Sanf. Men silagan masallar shag'alar. Nindi mesel siledin sen. Ya Zop. Ularga tuvab chiqargan masalimni siladim. Onlarını anladılar mı? Anladılar. İyi. Sen haklı. Onlar anlayırlar. Ol ruhaniler akıllı kişiler şu. Nini mesel su? Ruhoniylar Allahlarına muqibban ketib,
Аңа багышлап мәрмәр гыйбадәтханә салганнар. Соң, Гыйбадәтләренә шул кадәр мавыкканнар. Ашарга эчәргә бик яратсалар да чәчмиләр да урмилар да икән. я, Кашын аштан кәкрәйгәч, Греция буйлап хәер сорашып йөриләр. Очраган берәүгә мин руханый, сезнең өчен дога кылама чыктым, акча бир дип теләнәләр икән. я, Шуңа күрә үзләре бик ялынгач әйттем. Тыңлагыз, руханыйлар. Бу мәсьәләмне сезгә багышлыйм дидем. Шикерткә җәй буе җырлап гомерен үткәргән. Тирес кыңгысы ясына тирес ташыган. Кыш җиткәч аш шикерткә килгән дә кыңгыздан ашарга сораган. Кыңгыз гаҗәпләнеп җәй көне үзеңә ризык әзерләмәдеңме дигән. Вакытым булмады шул дигән шикерткә. Җәй көне җырладым. Ах, җырладыңмы дигән кыңгыз. Җәен җырлагач кышын биисең инде дигән. моның белән син нәрсә әйтмәкче буласың? Руханыйлар гыйбадәт кылуга караганда тирес җыюны артыграк күрә икән бу дип мине гаепләделәр. Küfür сүз бит бу. Җинаят. Димәк аңладың? Мәсәл ул Ксанов уйдырмада киятта түгел, чын хакыйкать. Хакыйкать ул безнең бердән-бер максатыбыз. Без шуның өчен яшибез. Шуның өчен тормышыбызны бирәбез. Юк. Син үләргә тиеш түгел. Кәсәнне үзем урлагасам да, хосусый милеккә Аллага каршы җинаят эшләнде. Мондый җинаят өчен нинди җәза биреләсен беләсеңме? Руханыйлар сиңа нинди җәза бирергә икәнен ачыкларга телиләр дә. Азат кеше булсаң, закон буенча Гиампиан кыялары түбәсеннән Грециянең иң түбән упкынына ташланырга тиеш буласың. Кол булсаң, хуҗаң иркенә тапшырыласың. Алар сине Ксановның кулы дип уйлар. Шуңа күрә бирегә алып килделәр дә. Кәсә синең капчыкта табылды. Руханыйлар җавап көтәләр. Тукта. Син аларга Эзопның азат ителүен әйттеңме? Юк, әлбәттә. Алар моны белсәләр, шундук упкынга ташлаган булырлар иде. Тукта. Алайса әйт, бераз көтеп торсыннар. Юк. Син үлмәячәксең. Юк. Берни дә уйлап табып булмыймы исән? Берни дә. Карале. Эзоп, син аларга азатлык кагазыңны күрсәттеңме? Юк. Менә монысы яхшы. Нәрсәсе яхшы? Шуның белән син котыласың, Эзоп. Кагазны күрсәтмәү котлу өчен түгелме? Юк. Мин аны үлем алдыннан тагын бер тапкыр сине күрер өчен яшердем. Кол булгач алар мине Ксанов янына алып килергә тиешләр иде, синең яныңа. Эзоп. Ксанов коткараны. Син аны коткарырга тиеш. Бар руханиларга әйт. Ул минем кылым диген. Кагазың кайда, Эзоп? Бир миңа тизрәк. Әйдә утка салыйк, бир. Шәп. Әйбәт фикер бу, Эзоп. Син яңадан безнең белән булырсың. Кол хәлендәме? Анысы күз буяу өчен генә. Вакытлыча гына. Бу вакыйга онытылганчы гына. Асылда без бергәләп эшләрбез. Ничек бергәләп? Син мәсьәләләр чыгарсың. Мин аларны шәкертләремә сөйләрмен. Мәсьәләләрнең нинди уңыш казанганын син башыңа да китерә алмыйсың. Байып китәчәксең. Мин мәсьәләләр белән сату итмим, Ксанов. Соң ярый. Алай булса син миңа мәсьәләләреңне акчасыз гына сөйләрсең. Мин беләм. Клей сине ярата. Мин аны талап кылырмын. Ул синеке булыр. Диңгезне шүмәр, Ксанов. Әгәр дә риза булмасаң, сине бит үтерәләр, язалыйлар. Риза бул, риза бул. Син дә өлешкә керәсеңмени? Миннән мәсьәләләремне Ксанов хатынын сала. Алай түгел, җүләр, алай түгел. Минем мәхәббәтем берни дә тормыймы нисен? Я инде, Эзоп. Я бар Ксанов чыгып әйт. Эзоп минем кылым диген. Аны җәзалау минем ихтиярымда диген. Ләкин ул барыбер мине җәзаларга тиеш. Кәсәнне мин урлаган дип баралар ич. Мин сине җиңелчә генә җәзалармын. Юри генә. Руханилар күңел өчен генә. Тукта. Былай итәбез. Хәзер Эфиопны алабыз да
бергәләп чыгабыз. Алар инде сине язаланган дип белсеннәр. Мин аларга кәсәләрне тапшырырмын. Куй әле син азатлык кәгазен. Менә ул. Бир әле. Юк, бирмим. Бир. Юк, бирмим. Нәрсә? Син кайтармас дип шикләнәсеңме? Ярый, аларса үзеңдә калсын. Бараларса чык та әйт, мин аның кулы диген, ә мин синең сүзләреңне дөрестәрмен. Мин синең кулың түгел. Соң булмаса да шулай диген. Шуның аркасында җаныңны саклап каласың. Җаныңны да саклап каласың, мөхәббәтеңә дә ирешәсең, Изоп. Үземне кал дип атарга. Соң шуның белән кутуласың. Алар моңа ышанырлармы соң? Соң әйтеп торам бит инде. Мин үзем синең сүзләреңне дөрестлим. Ялганга ышаналар икән. Ни өчен аларга гадыйрак әйбергә, хаклыкка ышанмаска? Нинди хаклык турында сөйлисең син? Чын хаклык турында. Кәсә урлаганым юк, мин синең кулың түгел. Соң кәсәне капчыгыңа үзләре салган булгач, син аларны нинди хаклыкка ышандырмакчы буласың? Менә шундый нәтиҗәгә киләсеңне белдем мин, Кса. Хаклыкны яратучы кеше юк дисәң дә була. Аның каравы, алар ялганны җиңел кичерәләр. Ялганна инде бер. Мин кыл дигән, ялганна минем өчен. Ушыңны. Димәк, урлашкан өчен азат кешеләргә караганда кылларга җиңелрәк җәза бирелә. Ярый алайса, мин азат кешеләр өчен булган җәзаны сайлыйм. Шар дивана. Утрау халкы килә. Изоп. Я Рабби, нишлим соң? Нишлим? Изоп, тыңнагыз барыгыз да. Ни капшыңа кәсәне мин салдым. Мин артыңнан бардым. Руханилар белән сөйләшкәнеңне күреп тордым. Син югалтың миңа авыр. Сез барыгыз да моны бик яхшы беләсез. Син руханилар белән сөйләшкән арада мин кәсәне синең капшыңа салдым да руханиларга сине карак итеп күрсәттем. Ялган! Юк, хәзер инде синең үлүең мөмкин түгел. Упкынга мин алып китәчәкләр. Ялган мине коткарыр өчен ялганлыйсың, Клея. Безнең тормыш юлларыбыз төрле иде. Ялгыш уйлаганмын, синең бер генә кулыңда юк, фәкать мин гаепле, Клея, фәкать мин гаепле, Клея. Аллага көнчен дәшмә. Җүләр син Изоп. Син үзең сакларга тиеш. Белеп тор, философ. Миңа нинди генә мәрхәмәтләр вәгъдә итмә. Мин барыбер җәзасы авыр булса да азатлыкны сайлыйм. Акылыңа кил. Изоп, үлемгә барасың бит. Аңла син, ямьсез кеше. Үз матурлыгының кадерен белмисең. Бәхил бул, Клея. Мин ирекле кеше. Миңа хәзер берәү дә кагыла алмый. Эфиоп камчысы да, синең назлы күз карашың да, мәхәббәт тә, нәфрәт тә. Мин үз ихтыярым белән үлемгә барам. Миннән көтәләр. Самыс утравында яшәүчеләр. Менә минем бер кулымда азатлык кәгазе. Икенче кулымда алтын кәсә. Кешеләр, Эзоп мәсәлен тыңлагыз. Төлке сыгылмалы сабак учында виноград тәлгәшен күреп аны өзеп алмакчы була. Буе җитмәгәч, пешмәгәндә булып китеп бара. Мәгънәсе шул. Кешеләр, сез азатлык өчен яратылган. Шуны бел, Ксанф. Кешеләрнең азатлыкны аңлау дәрәҗәсе шул кадәр үсте ки, алар аның өчен үлемгә барудан да куркмыйлар. Юл бирегез. Азат кешеләр ташлана торган
Ашкын кайда? Сіз Галиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры артистлары башкаруында күренекле Бразилия драматургы Гильермо Фигейредоның «Изоп» әсәре буенча куелган спектакль тыңладыгыз. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.